Фәүзия Бәйрәмова. Кырык сырт. Бу көннәрдә малай белән мавыгып, карт сакчылар турында онытыбрак та җибәргән икән. Алар әнә тагы авыл буенча иснәнеп йөриләр. Һәм бу юлы туп-туры Тимербулат картларга таба киләләр. Аларга авыл советы хатында ияргән. Теге көнне урманда сакчыларны алдап җибәргән иде Тимербулат карт. Бүген алар әнә авыл советын ияртеп киләләр. Бәлки берәрсе күреп тишкәндер, бәлки булай гына тикшереп йөриләрдер. Менә алар дөбер шатыр килеп, өйгә дә килеп керделәр. Карашлары шунда ук түр сәкедә яткан Солтан Хәкимгә төште. Авыл советы хатын бер Солтан Хәкимгә, бер Тимербулат картка карый. Чөнки ул Зимагур Булатның холкын яхшы белә. Шул ук вакытта мылтык асып йөргән сакчылардан да курка. Чөнки качакларны яшергән өчен барысына да төрмә. Кунак егет бар дип әйтимме соң синдә? Тимербулат әзи дип, авыл советы хатын татарчалатып кына эшне сиздереп куйды. Нинди кунак булсын ул, кыз хатын? Күрмисеңме? Минем малай бит ул, диде картта бер дә исе китмичә. Аларның татарча сөйләшеп торулары сакчыларга ошамады. Что за каля-валя? Говорите по-человечески, дип үкереп җибәрде мылтыклы урыс. Где документы? Карт кесәсендә шактый гына казынып, башта үзенең таушалып беткән мөһерле белешмәсен чыгарып күрсәтте. Аннан шкафтан 1920 елда туган улының метрикасын тартып чыгарып, сакчыларга бирде. Сакчы аны әйләндерде, тулгандырды. Бер документка, бер авырып яткан малайга карады. Бу Тураев Солтан Моратмы? Диде ул белешмәне авыл советы хатынның борынына төртеп. Әйе, диде хатын калтыр-калтыр килеп. Сын малайка бар иде, умирал калган иде. Дөресен кем белә инде аны? Сакчылар авыл хатынының ни лепелдәвен аңламадылар. Тегесе махсус шулай буты иде. Чөнки ул Тимербулат картның менә 10 ел инде ялгыз икәнлеген, бөтен балалары ачлык елны үлеп бетүен белә бит. Зимагур карт күзен дә йоммыйча үлгән малайының метрикасын әллә кайдан тартты да чыгарды. Бәйләнеп кара хәзер аның белән. Бугазыңны чәйнәп үзәр ул мишәр. Сакчылар ничек керсәләр шулай чыгып киттеләр. Аларга кәгазь генә булсын. Карт белән малай тагы үзләренчә яши башладылар. Тимербулат карт бу баланың үз улы булуына үзе дә ышана башлады кебек. Һәр хәлдә аның күңелендә шундый хисләр иде. Ачлык елны үлмәгән булса, аның төпчек улы Солтан Морат та шушы яшендә булыр иде бит. Кара син, исемнәренә хәтле туры килеп тора бит. Солтан Хәким, Солтан Морат, яшьләре дә бер. Кайсы яклары беләндер охшаганнар да кебек. Хәер, татар балалары кайда да бер төрлерәк инде алар. Төпчек малайы Солтан Моратны хәтерләп тә битерми инде хәзер Тимербулат карт. Ул Уфа төрмәсендә ятканда малайы туып кына калган иде бит. Тимербулат теге елларда аклар ягына да кушылмады, кызыллар артыннан да китмәде, урыс артыннан да бармады, башкорт артыннан да йөгермәде. Аның һәр вакыт һәр нәрсәгә үз фикере булды. Шуңа күрә ул һәр заманда агымга аркылы килде. Ул башкалар кебек авылда тирес арасында казынмады. Гомер буе әле шахтада, әле шуен кыю заводларында эшләде. Әмма авыл белән дә арасын үзмәде. Аның төп нигезе, йорты, гаиләсе һәр вакыт үзән башта булды. Тимербулат балаларын шәһәрнең битле баракларына алып китеп тилмертмәде. Аларга завод сасысы иснәтмәде. Ул үзенә кирәкне һәр вакыт сатып алды. Шәһәрдә эшләп, авылда бер дигән өй салдырды. Мал-туары да балаларга ашарга җитәрлек иде. Бераз мая да туплап, инде барысы да ул дигәнчә булды. Тынычлап картаерга да була дигәндә генә, шул инкыйлаб дигәннәре килеп чыкты да, барысының астын өскә китерде. Бер караганда Тимербулат эшче кеше. Власть үзгәрүгә сөенергә тиеш иде. Ул сөенмәде. Чөнки аның уйлавынча, һәр кем үз урынында булырга тиеш иде. Эшче станок артында, көтүче мал-туар артында,
Крестьян сука калагы артында, укыган кеше язу өстәле артында, сәүдәгәр кибет прилавкасы артында, мулла минбәрдә, ханнар тәхеттә, гаскәр хәзерлектә. Хәзер барысы да буталды. Көтүчеләр тәхеткә менде, ханнар ләхеткә ятты, муллалар станок артына басты, эшчеләр кеше өйрәтеп йөри башладылар. Гаскәр бер-берсе белән сугыша башлады. Әллә ниткән аклар, кызыллар барлыкка килде. Тау аралары дип тормыйлар, авылга әле берсе, әле икенчесе бәреп керә. Әле сакаллы урыслар йөри мылтык күтәреп, әле чабаталы башкортлар йөри яңа дөнья даулап. Һәр берсе үзе белән өнди. Җирдә җәннәт тормышлары вәгъдә итә. Ә Мишәр Тимербулат берсенә дә кушылмады. Ул үзе дә элеккеге эшче. Аның авылда тыныч кына балаларын үстереп бетерәсе килә иде. Әмма ирек бирмәделәр. 20нче еллар башында аны аркасына мылтык терәп, авылдан алып чыгып киттеләр. Шул китүдән 3 ел Уфа төрмәсендә ятты ул. Кайтып кергәч исә ачлык елны бөтен гаиләсенең үлеп бетүен белде. Бер алар гына түгел. Авылның ярты халкы зиратка күчеп беткән иде. Авылны бер баштан үләт чире, икенче баштан ачлык кырган. Аңа хәтле бөтен ашлыкны, бөтен ризыкны кызыллар җыеп чыгып киткән булган. Ул вакытта ук 50нең теге ягында иде инде ул. Бу хәбәрдән, бу кайгыдан ул кисәк кенә картаеп китте. Бөтенләй үзенә бикләнде. Йөзен сакал-мыек басты, өен шайтан таягы каплап китте. Шулай шактый гомер аю кебек үзенендә бикләнеп ятты ул. Аның өчен инде бөтенесе беткән иде. Үзенә тугры хезмәт иткән яраткан хатыны да, тупырдап торган балалары да, гомер үзе дә. Мал-мөлкәтне әллә аклар, әллә кызыллар талап чыгып киткән. Аңа кычыткан баскан җирдән һәм шактый беткән йорттан башка бер ни калмаган. Әкренләп кабат дөньяга чыга башласа да, ул инде яңадан өйләнмәде. Шушы ялгызлыгына күнекте. Хатын-кыз, авыл халкы аннан бераз шүрли дә иде. Чөнки һәр вакыт кырыс бу карт кирәк вакытта усал да була белә. Аны юкка гына Зимагур Булат дип йөртмиләр иде. Карт бер кемнән бер нәрсә сорамады. Барысында әкренләп үзе булдырды. Сарык кәҗә тота башлады. Үзенә җитәрлек тавык, чебеш, каз, үрдәк асрады. Иптәшкә песи тотты. Урманга уга йөрде. Суда балык тотты. Яшереп кенә алтын эзләде. Алтын юдырды. Ул алтынның авылда нигә кирәк буласын Тимербулат карт үзе дә белми. Әмма шул эш белән мавыгып китте. Асылгәрәй картлары очраганда ул тау елгасында алтын юдырып йөри иде. Һәм бу очрашу аның бөтен тормышын үзгәртеп ташлады. Картның тормышта максаты барлыкка килде. Бала белән бергә өйгә җан керде, мәшәкать керде. Ул аңа үзе дә сизмичә Солтанмурат дип эндәшә башлады. Карт аның йөзендә үзенең ачтан үлгән балаларының чалымнарын күрергә тырышты. Солтан Хәкимне шуларның берсе итеп кабул итте. Солтан Хәким дә аңа тиз ияләште. Авырып саташып ятканда күзләрен ачкан саен ул каршында аның йөзен күрде. Ул янында булгач, тынычлап тагын күзләрен йомды. Солтан Хәким инде аңа яләнде. Ул аны үз тормышының бер өлеше итеп кабул итә башлады. Чөнки Солтан Хәкимне караучы да, тәрбияләүче, ашатучы да, сакчылардан коткарып калучы да шушы карт иде. Шулай итеп, яшәү белән үлем арасындагы нәзек шик аша 6нчы карт малайның тормышына үтеп керде. Һәм шунда калды. Солтан Хәким шактый озак терелде. Авырлык белән генә аягына басты. Әҗәлнең аны бер ничек тә ычкындырасы килмәде ахры. Әмма малайның гомере бетмәгән иде әле. Һәм ул Урал таулары арасында яшәп калды. Аның әле язмышына бу далаларда дөньяда тиңе булмаган мәчетләр салдыру, мәдрәсәләр тоту, динне торгызу, иманлы нәсел калдыру гамәлләре язылган иде. Әмма Солтан Хәким хәзергә үзе булар хакында белми иде.
Ул Тимербулат картның урман читендәге өендә үлем белән көрәшеп ята иде. Инде җәй уртасы да үтеп китте. Солтан Хәким Үзәнбаш авылында торып калды. Авыл халкы Зимагур Булатта яшәп ятучы Табылдык малайга әллә нәрсә игътибар итмәде. Чөнки һәр кемнең үз хәле хәл иде. Кайдан килгәнен дә сорамадылар. Чөнки бу дөньяда кеше табылып тора, югалып тора. Бигрәк тә хәзер адәм баласының хисабы юк, үлгәнне калганны белүче юк. Бу малайны да картның үзенә алгайган көнендә бер юаныч булыр дип уйладылар. Бала бик әдәпле күренә иде. Аны хәтта Коръән, намаз тәртибе белә икән дип тә пышылдашып кына сөйлиләр. Нәрсә булса да, бу бала Үзәнбашка зарар китерергә тиеш түгел иде. Солтан Хәким дә бу авылны бик яратты. Әгәр күңелендә әти-әнисе, туганнары өчен борчу булмаса, ул сөргеннән соң мондагы тормышны җәннәт белән чагыштырыр иде. Бигрәк тә ул әтисе өчен борчылды. Ул тауларны бер ялгызы ничек үтәр икән дип кайгырды. Әмма ул бу хәлләрнең Аллаһтан икәнлеген яхшы белә. Һәм әти-әнисенең, туганнарының исән каласына өмете зур иде. Һәм ул сабыр итәргә булды. Аның биредә калуы да тәкъдирдән иде. Бу сәламәтлеге белән ул Урал тауларын үтә алмаган булыр иде. Тотсалар, аларны магнит көтөрмәсе көтә. Авыру Солтан Хәким анда түзә алмас иде. Димәк, аның биредә калуы да Аллаһтан. Исән сау булсалар, әти-әнисе, туганнары белән дә табышыр иншаллаһ. Бу хакта көне-төне Аллаһтан сорарга кирәк. Шулай итеп, алар Тимербулат карт белән бергә яшәп киттеләр. Карт аңа беренче көннән улым дип эндәште. Малай аңа үзе кушканча Картай диде. Бу якларда татарлар дәүәтиләрен, ягъни бабайларын шулай дип атыйлар икән. Бу сүз Солтан Хәкимгә бик ошады. Тимербулат картка бигрәк тә. Бер ара Тимербулат карт бик нык авырып алды. Әллә Солтан Хәкимнең шире аңа күчте, әллә вакыты җитте. Ул берничә көн ут эчендә янып ятты. Солтан Хәким аның яныннан китмәде. Карттайын кашыклап ашатты, эшкереп эчертте. Ул аны ничек тәрбияләсә, шулай эшләде. Солтан Хәким кичкенәдән авылда эшләп үскән бала иде. Шуңа күрә картның мал-туарын да авырсынмыйча карады. Йорт-җирне дә тәртиптә тотты, ашарга да әзерләде. Һәм буш вакыты булган саен карт янына утырып, күңелдән Коръән укыды. Тимербулат карт аның шул хәтле гыйлемле булуына исе китеп ятты. Малай хәтта шактый озын Ясин сүрәсендә яттан белә иде. Ул картка гел шуны укыды. Терелеп аякка баскач, ул малайдан намаз тәртибен өйрәнә башлады. Бу бала аның йортына иман нуры алып килгән иде. Һәм ул нур картның каткан күңелен дә эретте, йомшартты. Һәм алар ишек тәрәзәләрне бикләп, бергәләп намаз укый башладылар. Солтан Хәким бераз хәл җыйгач, алар бергәләп урманга, тауларга йөри башладылар. Чиләк-чиләк җиләк, капчык-капчык чикләвек, гөмбә җыйдылар. Үзәнбаш кага суларыннан балык тоттылар. Монда Солтан Хәким яңадан балалыгына кайтты. Ул булан баласы кебек таудан тауга сикерде. Балык кебек тау елгаларында йөзде. Тиен кебек биек карагай башларына менеп китте. Ул агач башларыннан бөтен дөнья күренә иде. Тауларның очы-кырые юк. Сырт артыннан сырт. Әйтерсең лә диңгез дулкыннары. Әтием шушыларны исән сау үтсен иде дип, малай атлаган саен дуга кылды. Намазларында шул хакта сорады. Баласының эчкерсез дугалары атага барып иреште. Ул бу вакытта бер ялгызы 40 сыртны кичеп килә иде. Урал тауларында Тимербулат картның үзе генә белгән җырлары яңгырый. Алар да Асылгәрәй картны алга иде, илһамландыра, тормышка өмет уята иде. Һай, арыслан гына ләй киек сикермәс, алларында биек тау булса,
ир-егеткәй генә ләй кеше кайгырмас, газиз башы аның сау булса. Этләрнең һау-һаулап өргәне, җир җимереп килгән тояк тавышлары ерагайганнан-ерагая барды. Алда стена булып торып баскан кыя ташлар, башы болытларга тигән тау сыртлары, кеше үтә алмаслык кара урманнар көтеп тора иде. Асылгәрәй карт аларга каршы китте. Ул аларны инде бер ялгызы үтәргә тиеш иде. Башта сибәләп кенә торган яңгыр соңга таба коеп ук ява башлады. Тауларда яңгыр шулай көтмәгәндә килеп коеп китә икән. Бу юлы Асылгәрәй карт яңгырга сөенде генә, чөнки этләр эзенә төшә алмаячаклар иде. Урман эченнән бераз баргач, ул бер тау куышына кереп, яңгырны шунда уздырырга булды. Чөнки коеп яуган яңгыр астында барып, ул өс башын, аяк киемен эштән чыгарырга мөмкин иде. Ә барыр юл ерак бит әле. Аңа киеме дә, ризыгы да кирәк булачак. Картка уйларын бераз тәртипкә салырга кирәк иде. Шулай итеп, Солтан Хәким калды. Бер белмәгән кеше кулында карагай төбендә ятып калды. Димәк, язмышта шулай язылган булган. Солтан Хәким ялгыз калмады. Аның янында төпле кеше бар. Димәк, Аллаһ Тәгаләгә аларның очрашулары кирәк булган. Бу үткен мишәр карты Солтан Хәкимне ташламас иншаллаһ, балагына исән калсын. Хәзер Асылгәрәй карт алар өчен дуга гына кыла ала. Бу эшләрнең ахыры хәерле булсын дип, Аллаһтан гына сорарга кала. Барысы өчен дә. Әйе, бу тау араларын авыру бала белән барыбер үтеп булмас иде. Кыскасы, магниткада калу да үлемгә тиң, качу да үлем күзе аша үтү иде. Асылгәрәй карт хәзер генә балалары, гаиләсе белән Урал тауларына кереп китүнең, качуның нәрсә икәнлеген аңлады. Әйе, бу яшәү белән үлем арасындагы чикне кичү дигән сүз. 40 сырт әнә шул чик аша үтә икән. Бала түгел. Олы кеше дә мондый авырлыкларга түзә алмый. Әмма анда, магнитка баракларында үлем көтеп яту бөтенләй өметсез. Булай әле барыбер өмет бар. Ә анда синнән бер нәрсә тормый. Анда син кол, тере мәет. Асылгәрәй карт тау куышының ышык коры почмагында намазын укып алды. Аннан әйберләрен барлап, тәртипкә китереп куйды. Ипләп кенә тотса, аның әле монда берничә көнлек ризыгы бар. Ә су аяк астында гына. Димәк, хәзергә ашау-ичү кайгысы юк. Тимербулат карт итен дә, ипиен дә мул тыккан. Тозын бәрәңгесен дә онытмаган. Дөнья көткән, рәт белгән кеше икәнлеге әллә кайдан күренеп тора, рәхмәт яугыры. Ул бераз капкалап алды. Хәзер инде юл мәсьәләсен генә уйларга калды. Тимер юл инде бик артта калды. Анда җайлысын җайлы булыр иде. Әмма тотып алулары да бар. Далага, Баймак, Ырынбур ягына чыгу да куркыныч. Ул тирәләрне барыбер күзәтәләр булыр. Димәк, таулар юлы кала. Анда барыбер тынычрак булачак. Куа килүчеләр бу тирәдә генә булырга тиеш. Эчтәрәк адәм заты булмас. Алай тирән кирмәсләр. Әмма бер белмәгән юл бит. Барып чыгалырмы ул теге якка? Ул үзе дә 60-ның теге ягында бит инде. Хәле исәнлеге җитәрме? Ә аның башка тагы нинди юлы барсың? Юк, шушы таулар гына кала. Туган якка юл 40 сырт аша гына мөмкин. Димәк, Аллага тапшырып тәвәккәлләргә, атларга да атларга кала. Язмышында ни язылган, шул булыр. Шушы уйлардан соң карт бераз тынычланып китте. Инде яңгыр да туктаган, ялт итеп кояш чыккан иде. Яфракларда эре тамчылар җемелди. Җирдән җылы пар күтәрелә. Дөньяны кышлар чыршуы баскан. Якында гына күренеп торган тау сыртлары да инде алай өркетми, киресенчә үзләренә чакырып, ымсындырып тора иде. Я Хода, булса да булыр икән шундый матурлык.
Бер сырттан икенчесенә салават күпере сузылып төшкән. Әйтерсең лә фәрештәләр юлы. Тау араларындагы киң үзәнлекләрдә әллә рәшә уйный, әллә томан тарала. Ни гаҗәп, тауның бу як сыртында яңгыр да юк, җир дә кып-коры. Әйтерсең лә табигать юлаучы картның килүен көтеп торган һәм атлас келәмен җәеп куйган. Хәл җиткәнчә атла да атла гына. Хәрәкәт ит, алга бар. Бу бары бер сөргендә үлем көтеп яту, мәсхәрәләнеп яшәү булмаячак. Бер көн булса да кеше булып, иректә яшәп калу булачак. Күкрәк тутырып саф һава сулау, авыз тутырып саф чишмә суы эчү, үзең теләгән якка атлау, үзең теләгәнчә яшәү. Борынгы татарлар юкка гына дөньяның бер башыннан икенчесенә менә шулай йөрмәгәннәрдер инде. Ирек, бәйсезлек хисе шулай йөрткәндер аларны. Алар салып калдырган сукмактан менә хәзер Асылгәрәй карт атлый. Заман башында алар үткән 40 сыртны менә хәзер ялгыз татар ире үтә. Ни гаҗәп, аның юлында хәзергә авыллар да, кешеләр дә, хәтта җәнлек мазар да очрамады. Ул шулай бер ялгызы тәмам арыганчы барды да барды. Чираттагы тау сыртын үзәнлек буйлап үтте. Тарлавык аша аргы якка чыгып, шунда төн кунарга тукталды. Каршында тагы яңа таулар җәйрәп ята иде. Араларында киң үзәнлекләр, шаулап аккан тау елгалары, кара урманнар. Карт көчен һәм ризыгын саклап кына тотарга булды. Аңа хәзер артык кабаланырга, артык арырга һәм эштән чыгарга ярамый иде. Саклык чараларында онытмаска кирәк. Кеше булмаса, җәнлек мазар куркытуы бар. Ә аның кулында таяктан кала бер ние юк. Шуңа күрә ул якты күздә генә атларга, караңгы төшә башлау белән төн куну турында кайгыртырга тиеш иде. Ә монда тау куышлары күп. Урманнарда да ышык урыннар җитәрлек. Әйтерсең лә барысы да юлчылар өчен җайлап куелган. Әкренләп ул да буларның җаена төшенер, рәтен табар Алла теләсә. Асылгәрәй карт чираттагы тау куышына җайлы гына кереп урнашып, инде ятарга әзерләнеп йөри иде. Урам якта сәер кыштырдау тавышы ишетеп, сагаеп калды. Анда нәрсәдер сәер өстерәлеп, куыш авызына таба килә иде. Карт тизрәк кулына таягын алды, стенага сыенып, керүчене көтә башлады. Караңгыда ялтырап янган ике күзне күреп, ул сискәнеп китте. Аның каршында әллә бүре, әллә эт басып тора иде. Җанвар ырлап куйды. Аннан йөрәкне телеп, чинап улап җибәрде. Бу үзәгезгеч тавыштан картның тәннәре калтырап китте. Ул күзен алмыйча җанварга текәлде. Менә төнгә кунак авырлык белән генә куыш авызына аркылыга сузылып ятты. Карт аның хәрәкәтләрендә ниндидер сәерлек сизде. Җанвар нидәндер газаплана кебек иде. Карт аңа игътибар беләнрәк карады һәм төнге иңгердә ялтырап яткан тимер кисәген күрде. Һәм ул барысын да аңлап алды. Җанвар капкынга эләккән иде. Һәм ул аны өстерәп, тау куышына хәтле килеп егылган. Карт ирексездән аның хәлен үзенеке белән чагыштырды. Алар икесе дә капкыннарын өстерәп, тау арасында качып йөриләр иде. Карт җанварга игътибар беләнрәк карады. Ул этне дә, бүрене дә хәтерләтә иде. Бәлки кыргыйланган эттер. Хуҗасыз калган нигезләрдә күп бит алар хәзер. Ни булса да, капкынын сөйрәп, ул куыш авызына килеп егылган. Хәзер Асылгәрәй картның юлында аркылы ята. Хәзер Асылгәрәй карт үзе тау куышында капкында калган кебек. Әлбәттә, аңа бу мискенне капкыннан ычкындыру берни тормый. Ә ул соңыннан аның үзенә ташланса, бутарлап атса, хәзер карт бу тау куышыннан җиңел генә чыгып та китә алмый. Юлында аркылы сузылып, яралы җанвар ята. Бәлки ул кеше исе сизеп,
аның янына ярдәм эзләп килгәндер. Бу бәләдән аны хәзер кеше генә коткара ала бит. Әмма аны бу хәлгә калдыручы да адәм баласы шул. Карт әкрен генә яралы җанвар янына якынлашты. Якыннан ул кыргы эткә охшаган иде. Димәк, кешегә ташланмаячак. Ялтырап янган утлы күзләре бүрене дә хәтерләтә. Ул картка әкрен генә ырлап куйды. Әмма юлдан китмәде. Башын алгы тәпиләренә салып, хәлсезләнеп сузылып ятты. Алгы тәпиен шартлатып капкын кыскан, аннан кан саркып тора иде. Җанварның авыр итеп тын алганы ишетелеп тора. Вакыты белән ул чинап, сулкылдап та куя. Карт җан иясенең бу газабына түзә алмады, кулларын капкынга сузды. Җанвар исә башын күтәрми генә яткан җирдән аны күзәтә. Күзләреннән мөлдерәп яшь ага. Җан иясенең шул хәтле газапланганын ул тыныч кына карап тора алмады. Капкынга тотынды. Тимер килә җанварның тәпиенә суелып диярлек кергән. Мәңге ычкындырмаска каптырган иде. Җанвар белән ипләп кенә сөйләшә, карт капкынны ычкындыра башлады. Хайван әйтерсең лә аны аңлый, вакыт чинап, сулкылдап җавап бирә. Адәм баласының үзен коткаруына өмет итә иде. Ниһаять, карт капкынны ычкындырды. Җанвар шунда ук җиңеләеп калган арт аягын тартып алды. Әмма ул әле урыныннан кузгала алмады. Каты авырту аны таш идәнгә сузылып ятарга мәҗбүр итте. Карт күреп тора. Җанвар аш иде. Чөнки мондый йөк белән ничек ауга йөрисең? Ул теге көнне Тимербулат карт биргән тавык сөяк санакларын җыеп, җанвар алдына салды. Тегесе авыртуын да онытып, ризык өстенә капланды. Ачлык бөтенесенә караганда да көчлерәк булып чыкты. Ашап туйгач та җанвар урыныннан кузгалмады. Мәгарә авызында ятып калды. Карт исә иң ерак почмакка барып, Аллага тапшырып йокларга ятты. Бу җанварның үзенә тимәсен ул күңеле белән сизенә иде. Чөнки эчкерсез ярдәмне хайван да аңлый бит. Төнлә тау арасында бәрелеп сугылып йөргәнче, монда кунуың яхшырак. Чөнки анда моннан куркынычракларны да очратырга мөмкин. Ике аяклылары бигрәк тә яман. Аларны тегендә күп күрде инде Асылгәрәй карт. Андый адәмнәргә караганда җанвар белән бергә төн кунуың яхшырак. Төн бик тыныч үтте. Таңны алар һәр кайсы үз урынында яткан килеш каршы алды. Яктыда Асылгәрәй карт яралы җанварны яхшылабрак карады. Бу кыргый эт иде. Шуңа күрә курыкмыйча кеше янына килгән инде ул мескен. Аннан ярдәм көткән. Алай да саграк булырга кирәк. Ул таулар арасында бүре булып яшәргә өйрәнгән инде. Чөнки монда башкача исән калырга мөмкин түгел. Карт тагы ипләп кенә җанвар белән сөйләшә башлады. Аңа төрле исемнәр белән эндәшеп карады. Алдына кичтән калган сөякләрне китереп салды. Мин сиңа Сарбай дип эндәшермен, ярыймы? Диде ул, кыргый этне үз тавышына ияләндерергә тырышып. Теләсәң бергә китәрбез, теләсәң монда калырсың. Ә миңа кайтырга кирәк, Сарбай. Атларга кирәк. Менә шулай, туган. Ул куркытмыйча гына сузылып яткан этнең аяк очыннан тышка чыкты. Әле кояш чыкмаган, әмма таң яктысы инде бөтен Урал тауларына җәелгән иде. Дөнья инде уянган, яши башлаган. Асылгәрәй картка да алга таба атларга кирәк иде. Каршыда әнә тагы бер сырт. Таш кыялы шәрә тау. Карт инде бу тауларны аера башлады. Ташлы кыяга күтәрелүе бигрәк тә авыр иде. Ни тотынырга агач заты юк, ни аяк асты тигез түгел. Теләсә кайсы вакытта таш белән бергә түбәнгә очарга мөмкин. Бу таш сыртны әйләнеп үтәргә юлда күренми. Бөтен якта бер-берләренә терәлеп, таулар тезелеп киткән. Димәк, тагы аларга каршы китәргә кала.
Юл бары тик таулар аша гына бит. Карт елга буена төшеп, битен кулын юды, тәһарәтләнде, кыйблага карап иртәнге намазын укып алды. Аннан бераз тамак ялгады. Хәзер инде юлга кузгалырга да була иде. Хуш, Сарбай, мин китәм, туган, диде ул аңа якын итеп. Эт башын күтәреп карады. Аннан әкрен генә кузгалды һәм аягына басып карады. Арткы тәпие әле басарлык түгел иде. Аны өстерәп диярлек Сарбай Асылгәрәй карт артыннан иярде. Син дә минем белән барырга булдыңмы ни? Диде карт шуны гына көткәндәй куанып. Әйдә, миңа иптәш булырсың. Тик бу аяк белән ерак китә алырсың микән син? Ул туктап, этне көтеп алды. Аны ипләп кенә үз янына чакырып китерде. Яралы тәпиен учына алды. Яра әллә ни зур түгел иде. Әмма аны барыбер юып бәйләргә кирәк. Карт яраны сак кына шишмә суы белән юды. Эт аңлагандай сабыр гына ятып торды. Аннан карт нарат шәере кырып алып, аны ярага ябыштырды. Эт барысында аңлагандай, монысында да тик торды. Өрмәде дә, шинамады да. Ул бу карт кешегә ышанган иде инде. Аннан Асылгәрәй карт шишмә буеннан үгияна яфраклары җыеп алып килде. Аларны яра өстенә салып, чүпрәк кисәге белән ныклап бәйләп куйды. Башта бераз сиздерсә дә, берничә көннән яра төзәләчәк иде. Ярар, кузгалый галайса, диде карт сөйләшергә иптәш табылганга куанып. Хәзер әкрен генә бар минем арттан, аннан алга чыгарсың, үзең теләгәнчә чабарсың. Мин дә тиз бара алмыйм инде хәзер. Синең кебек кенә теркелдим. Кара урманнар гөжләп, тау елгалары шаулап, кыя ташлар артка чигенеп, аларга юл бирделәр. Карт белән эт үзләренә куелган капкыннан ычкынып, үзләре теләгән юлдан баралар иде. Монда инде бөтенләй башка дөнья. Монда бары тик таулар гына хуҗа. Бу таулар иле иде. Монда инде авыллар да юк, кешеләр дә күренми. Монда төрмәләр дә, зур төзелешләр дә юк. Бу тауларның үз тәртибе, үз кануннары, үз тарихы бар. Бу мәгърур таулар теләсә кемгә капкаларын ачмыйлар, теләсә кемне үзләре аша уздырмыйлар иде. Асылгәрәй картка исә алар артка чигенеп юл бирделәр. Адәм баласының артка чигенмәсен алар да аңладылар ахыры. Әмма аның өчен бу тауларда сынау бетмәгән иде әле. Каршыдагы кыя таудан Асылгәрәй карт белмичә генә шүрләмәгән икән. Аннан әллә нинди көч һәм дәһшәт бөркелеп тора. Ул әйтерсеңлә, адәм баласын тагы бер тапкыр сынап карарга тели иде. Кайсы якка карасаң да биек кыя, әйтерсеңлә таш капчык. Асылгәрәй карт хайран калып, астан аларга карап тора. Ничек менәр ул анда? Ничек теге якка төшәр? Мәрмәр кыя ташлары шул кадәр шома, аларда хәтта җил дә үзенә урын тапмый, җиргә төшеп уларга мәҗбүр була. Әйтерсеңлә, җил дә адәм баласы белән аңа йөргән җанварны кисәтергә тели. Алга да, артка да, ян якка да юл юклыгын әйтергә тели. Моны күреп, карт үзе дә туктап калды. Сарбай да аның аяк очына килеп ятты. Кыя башларында исә тау бөркетләре бөтерелә. Алар тын гына бу таш капчыкка килеп эләккән җан ияләрен күзәтәләр. Бу башсыз сәяхәтнең ахырын көтәләр. Чөнки аларның тарихында бу кыя тауларны кичеп чыккан кеше юк әле. Чөнки моннан чыгу юлы юк. Юк. Ә чыгарга кирәк. Чөнки бу кыялар артында туган як, туган җир. Асылгәрәй карт тау итәгендәге сирәк чыршыларга тотына өскә таба менә башлады. Сарбай шикләнеп кенә аның артыннан иярде. Чөнки кыя ташлар арасында юл юклыгын
ул да күрә иде. Асылгәрәй карт исә таш өстендә үскән шыршы карагайларны күреп таң калды. Үзен уйлады. Чөнки биредә җир юк дәрәҗәсендә иде. Баскан саен таш, тамыр җибәрергә урын юк. Алар үсә. Таш арасында да ярык табып орлык чәчәләр, тамыр җибәрәләр һәм күккә үрлиләр. Асылгәрәй карт бу карагайларны татар халкына охшатты. Татар да шундый бит. Кайда орлыгы төшсә, шунда тамыр җибәрә. Ком чүлендә дә, сахра далада да, кыя тауларда да. Һәм яшәү өчен жан тартыша. Менә бу тау араларында да сибелеп татарлар яшәп ята. Анда бер авыл, монда бер авыл. Каян килеп чыккан алар бирегә? Нәрсә тота аларны тау-таш арасында? Менә шушы чыршы наратлар кебек заман җилләренә чәнечкеле энәләрен тырпайтып, тау арасында да татар булып, кеше булып яшәп яталар. Югарыга менгән саен чыршы карагайлар да сирәгәйде. Алга таба мүк каплаган ташлар гына калды. Көн дә сизелерлек салкынайтты, суык җил исә башлады. Ә аяк астында бары тик таш, таш, таш. Түбәгә хәтләле шактый ерак. Ә кыя ташлар арасыннан инде үтәрлек түгел. Кая барып төртелсәң дә, каршыңа шулар чыгып баса. Өстә исә каһкаһа белән тау бөркетләре көлә. Аста җил өзгәләнә. Чөнки бу затларның капкынга килеп эләгүләрен белә алар. Аннан инде чыгу юлы юклыгында яхшы беләләр. Ул арада биткә бәреп әллә яңгыр, әллә кар ява башлады. Карт өшеп китте. Җылынасы килеп ашык урын эзләде. Әмма биредә хәтта тау куышлары да күренми иде. Ашарга да инде бетеп бара. Икесенә бүлеп ашый торгач, ризыклары шактый тиз кимеде. Әмма иң авыры, югарыда су юк. Шишмәләр барысы да аста калды. Сыртны кичсәң бар да бардыр. Әмма бу текә кыяга ничек менәсең? Нишлибез, Сарбай, диде ул, тәмам гаҗиз булып. Эләктек бит без синең белән капкынга. Аска кире төшәр идең. Анда да 4 яктан кыя тау. Сөягеңне дә таба алмаслар. Исән калу өчен бер генә юл бар, туган. Ничек тә бу сыртны кичү, теге якка чыгу. Сарбай колагын тырпайтып аны тыңлап торды да, кинәт кенә уңга карап ырлый башлады. Аның сыртындагы йоннары кабарган, тәне дер-дер килә. Әйтерсеңлә ул таш арасында койрыклы шайтанны күргән иде. Асылгәрәй карт та шул якка борылып карады. Һәм тынсыз калды. Кыя башында алар өстенә сикерергә әзерләнеп, зур тау мәчесе, Селәүсен рысь сузылып яткан иде. Аның чуар тиресе тартылып килгән, очлы колаклары тырпайган, яшел күзләре ут чәчеп яна. Менә ул кискен бер хәрәкәт ясады да, ук булып Асылгәрәй карт өстенә атылды. Карт аның пычак кебек үткен тешләрен, ыргактай кәкре тырнакларын гына шәйләп өлгерде. Ике арага яшен ташыдай атылып Сарбай килеп керде. Йырткыч бөтен авырлыгы белән аның өстенә килеп төште. Икенче бер мизгелдә Сарбай белән Селәүсен бугазга бугаз килеп, таш өстендә уныйлар иде инде. Бөтен тирә-як ырлаган, хырылдаган, чинаган тавышлар белән тулды. Һавага кисәк-кисәк җон тире очты. Әле Сарбай, әле Селәүсен аста калды. Өстә исә үз чиратларын көтеп, тау бөркетләре бетерелә иде. Алар бу канлы яуның ахырын көттеләр. Асылгәрәй карт та аңына килеп, кулына тиз генә зур таш кисәге алды. Аның белән йырткычка кундыру җаен эзли башлады.
Инде Силәүсен өскә чыгып хәлсезләнгән Сарбайга азау тешләрен батырам дигәндә, Асылгәрәй карт таш белән аның башына сукты. Силәүсен Сарбайдан тырнакларын ычкындырды һәм тәгәрәп җиргә барып төште. Калганын инде Сарбай үзе эшләп бетерде. Моны күрмәс өчен Асылгәрәй карт бер читкә барып утырды. Ул үзенең әле яңа гына үлемнән калганын аңлады. Ул арада Сарбай тау мәчесенең эшен бетереп, картның аяк очына килеп ятты. Аның җоннары шактый таланган, берничә җирдән тиресе кисәк-кисәк кубарылып чыккан иде. Карт рәхмәт әйтеп, аның сыртыннан сыйпады. Сарбай моңа каршы ялкау гына ырлап куйды. Урыныннан кузгалмады. Ул да бик арыган, ул да бүген үлемнән калган иде. Бу хәлләрдән соң ятып бераз ял итеп алдылар. Әмма монда озак калып булмый иде. Чөнки салкын җил сөяккә хәтле үтә. Монда төн чыгарга да куркыныч. Карт ярдәм эзләгәндәй тагы күккә карады. Ул үзләреннән бераз читтә тау бөркетләренең җиргә төшкәнен күрде. Тагы ни булыр икән дип, ул сак кына шул якка таба китте. Сарбай анда Силәүсеннең үләксәсен илтеп ташлаган икән. Бөркетләр шуңа җыелганнар. Бу урын кыя артында булып, карт аны баштарак күрмәгән иде. Килеп җиткәч, каршындагы манзарадан ул хайран калды. Кыя артында зур үзәнлек башланып китә. Анда аска таба юл сузылган. Шушыннан туп-туры барып, тауның теге ягына төшеп җитәргә була иде. Әйтерсең, бу турыда тау үзенең ишекләрен ачкан, һәм аннан теләгән кешеләрен генә уздыра иде. Сарбай, Сарбай, киттек тизрәк туган, дип кычкырып җибәрде карт, шатлыгыннан нишләргә белмичә. Менә бит безгә дигән юл, Алланың рәхмәте. Аста әнә елга да агып ята. Төшик шунда тизрәк. Сарбай килеп җиткән арада карт хозурланып тирә-якка карады. Әнә тау диңгезе артында кызарып кояш батып килә. Алсу шәфәк Урал тауларыннан Зәйтуганга хәтле сузылган. Әмма кояш анда әле соңрак баеячак. Ул әле Зәйтуганга таба тәгәрәп бара гына. Асылгәрәй карт кебек кояш та илгә кайтып бара. Әмма ул аңа караганда илгә иртәрәк кайтып җитәчәк. Асылгәрәй картка ул көнне күрер өчен әле атлыйсы да атлыйсы. Шушы 40 сыртны исән-имин үтеп бетерәсе. Шулай әвәләнеп агачлар арасыннан әкрен генә аска төштеләр. Сарбай төшә-төшешкә елга буена йөгерде. Карт үзе дә шунда ашыкты. Аның инде эчәсе дә, ашыйсы да килә иде. Арганлык та бүген үзен нык сиздерде. Шуңа карамастан карт елгада балык тотып карарга булды. Аның учак ягып, җылы ризык әзерлисе килә иде. Алланың рәхмәте, суга кереп үскән агач төпләрендә Сарбай белән бераз шапылдый торгач, картның күлмәгенә берничә балык йөзеп керде. Ул тизрәк яр буендагы ышык урынга учак киретеп җибәрде. Балыкларны таш өстенә куеп, бераз кыздырып алгандай итте. Аннан Тимербулат карт биргән тоз һәм ипи калдыгы белән тәмләп ашап та куйды. Сарбай исә бүгенгә тук иде. Ул учак янына сузылып ятып, күзләрен йомды. Аның инде бераз ял итеп алырга да хакы бар иде. Асылгәрәй карт төнне шушында уздырырга булды. Агымсу белән бит кулларын юды, тәһарәт алды, кыйбла ягына карап кичке намазын укыды. Аллаһ аны бүген үлемнән саклап калды. Әмма фаҗиганың янәшә йөрүендә күрсәтте. Биредә адым сайын билгесезлек, адым сайын куркыныч, адым сайын үлем чырарга мөмкин иде. Асылгәрәй карт 40 сыртның әле чиреген дә үтмәгән иде. Алда исә аны тагы да зур сынаулар һәм хәвеф-хәтәр көтеп тора иде.
Абзар ишеге төбендә сәер кыштырдау ишетеп, Сабира сыер сауган җиреннән туктап калды. Хәзер авылда кемнәр генә йөрми? Карагы да, сукбайы да, вәкиле дә, шымчысы да. Бөтен халыкны мал туары белән колхозга куып керттеләр. Колхоз дигәненең мал абзары да юк. Шуңа күрә һәркем ире малын үзендә тота. Сөт майын хөкүмәткә бирә. Абзарлардан сыерларны урлап алып чыгып китү очраклары да күбәйде. Бу мал туар хәзер колхоз малы исәпләнә. Аны урлаткан өчен хуҗаларны хөкем итәләр. Кемгә төрмә, кемгә Себер. Авылда инде эшләргә кеше дә калмады. Җыен ярлы ябага. Сабира эшен туктатып, сагаеп тыңлап тора башлады. Тукта, кемдер кызым дип дәште түгелме соң? Әллә Ходаем, әнисе кайтканмы? Соңгы вакытта шулай качып кайтучылар еш күренә башлады бит авылда. Шайтан Шакирда көндә бер килеп әйләнеп китә, нидер иснәнә, нидер белергә тели. Берничә тапкыр сезнекеләр күренмәдеме монда дип тә сорап куйды. Әмма артыгын ычкындырмады. Сөрелгәннәрнең берничәсе шулай качып кайткан иде. Шайтан Шакир аларны шунда ук тотып бирде. Бөгелмә төрмәсеннән кире озаттылар диделәр. Сабира урыныннан кузгалды һәм сак кына ишек төбенә килде. Анда иске сәләмәләргә төренеп, бер хатын кыз ята иде. Йөрәге нидер сизенеп, Сабира аның өстенә йелде һәм куркуыннан кычкырып җибәрде. Абзар ишеге төбендә аңсыз хәлдә аның әнисе ята иде. Әнисенең йөзе саргаеп сулган, иреннәре күгәреп кигән, ялан аяклары сыдырылып канап беткән. Сабира аны тиз генә култык асларыннан күтәреп алды, салам өстенә алып килеп салды. Үзе су алырга йөгерде. Әнисенең башын сак кына тотып, аның иреннәренә су тидерде, битен күзен чылатты. Сабираның кайнар яшьләре әнисенең битенә тамды һәм Маһинур абыстай күзләрен ачты. Шунда гына ул үзенең авылга кайтып җитүенә ышанды. Аның янында кызы Сабира басып тора иде. Ул арада өйдән Гариф кияү дә чыгып җитте. Алар бергәләп Маһинур абыстайны өйгә алып кереп салдылар. Капка ишекләрне келәгә бикләделәр. Тәрәзә пәрдәләрен тартып куйдылар. Анасының ач икәнлеген сизеп, Сабира аны шунда ук кашыклап ашата башлады. Бер-ике кашык шулпа капканнан соң Маһинур абыстай арып урынга ятты. Ул кемнедер эзләгәндәй карашы белән өй эчен йөртеп чыкты. Аның тел тибрәтеп әйткән беренче сүзе ире һәм балалары турында иде. Атаң кайтмадымы, кызым? Диде ул ниндидер өмет белән. Балалар күренмәдеме? Юк, әни, диде Сабира гаҗәпләнеп. Нәрсә, кайтырга тиешләр идемени? Качтык без аннан, кызым, диде Маһинур абыстай пышылдап кына. Әдәм түзәрлек түгел анда. Балалар барысы да үлеп беткәнче качык дидек. Инде исән-сау кайтып кына җитә күрсеннәр. Маһинур абыстай һаман иренең һәм балаларының кайтып җитәселәренә өметләнә иде әле. Ул кайтып җитте бит. Димәк, башкалар да шушы юлда. Инде Раббым, алар белән исән-сау күрешергә насыйп итсен. Икенче көнне иртәнге якта ук мунча ягып җибәрделәр. Маһинур абыстайның өс башына да, үзенә дә карарлык түгел иде. Коры сөяккә калган әнисен Сабира йылы-йылы юындырды. Чиста өс баш кидергәннән соң, Сабира аның сәләмәләрен тизрәк утка якты. Хәзер тикшерү күзәтү күп, бер нинди эз калдырырлык булмасын. Менә әнисен кая куярга, кая яшерергә? Шайтан Шакир көн аралаш диярлек бер килеп иснәнеп китә. Мырмыр килеп абзар тирәләрен әйләнә. Бәрәңге бакчаларын чыгып карый. Димәк, ул аларның магниткадан качканнарын белә. Аңа хәбәр иткәннәр булып чыга. Хәзер ул аларның кайтып керүләрен сагалап йөри. Әйтсәң, кеше айырмаган тәреләр, мин сезнең нәселегезне төрмәдә чиретәм дип акыра, сүгенә башлый. Рауилнең Вәсимәне алып качуын кичерә алмый күрәсең. Инде авылның үзе кебек бер ярлы кызына өйләнде дә бит югыйсә. Тынычланырга да бик вакыт. Юк, һаман Мирзаяннар нәселенә каныга. Һаман үч алу белән яна. Рауил абыйларың бөгелмәгә кайтмаганнар икән дип, алар турында үзе сүз башлады Маһинур абыстай. Аларга да кулы җиттеме әллә Шайтан Шакирның?
Берәр хәбәрләре юкмы соң? Алар теге китүдән кайтмады бит, әни, диде Сабира шыпырт кына. Ташкент якларында булырга тиешләр. Күрүчеләр булган. Аллага шөкер. Алар булса да котылганнар икән, диде Маһинур абыстай җиңел сулап. Бераз тын гына яткач өстәп куйды. Туганнарыңның яртысы юк инде бу дөньяда, кызым. Рәйсә юлда барганда ук тифтан үлде. Саҗидәне эштә кирпеч басып үтерде. Сәгыйть ачтан үлде. Гыйлемгәрәйне качканда атып үтерделәр. Инде башкалар исән була күрсен. Гайшә бикә, Солтан Хәким, Мәрзия. Бу хәтле кайгылы хәбәрдән Сабира шашып калды. Башта ул әнисен әллә саташам икән дип уйлады. Шанасы килмәде. Мөмкин хәлме? Бер ел эчендә 4 туганы юк. Узган җәй алар авылдан үз аяклары белән чыгып киттеләр. Хәзер каберләре дә билгесез. Төпчек сеңлесе, ут борчасы Рәйсә, чәчәкләр арасында гына үскән ялчан Саҗидә, ярдәмчел тырыш энесе Сәгыйть, Коръәнне яттан белгән гыйлем иясе Гыйлемгәрәй. Шулар инде дөньяда юк. Мөмкин хәлме бу? Әнисе ничек түзгән бу хәлләргә? Ничек акылын җуймаган? Шушы хәтле хәсрәт белән ничек кайтып җитә алган ул? Хәер, әнисенең кара чәчләре аппак булган, алсу йөзе саргайган, күзләренең нуры сүнгән бит. Ул әйтерсең лә инде башка дөньяда яши. Киткән балалары янында. Сабира әнисен кочаклап, үксеп елап җибәрде. Инде әнисен генә яңадан килеп алмасыннар. Ул бу хәлләргә инде түзә алмаячак. Аның чыкмаган җаны гына калган бит инде. Ничек хәзер аны саклап калырга? Ничек шайтан Шакирдан яшерергә? Ничек бу хакта үзенә әйтергә? Маһинур абыстайны мич арасындагы чаршау артына алып кирип салдылар. Балаларга әниләренең кайтуы турында бер кемгә бер нәрсә әйтмәскә куштылар. Капка ишекләрне көндез дә бикләп тота башладылар. Әмма кеше хәтле кешене бәләкәй генә авыл өендә яшереп тотып буламы соң? Аның әле күршеләре килеп керә, әле бригадиры, әле салымчысы сугыла. Шайтан Шакирны инде әйткән дә юк. Ул бу тирәләргә эзен суытмый. Ул тыкрык башында күренүгә каршына капка төбенә үк йөгерешеп чыгалар. Әле тегеләй дип, әле булай дип тизрәк бурып җибәрергә ашыгалар. Әмма алга таба аны гел булай алдалап йөртеп булмаячак. Димәк, әнисен кая да булса яшерергә кирәк. Аны алга таба өйдә тотып булмаячак. Кая яшерергә? Авыл кешесенең бар булганы өйдә абзар, базда мунча бит инде аның. Карчык кешене мал янына абзарга кертеп булмый. Салкын базга да төшә алмый ул. Димәк, мунча кала. Әмма моны ничек әнисенең үзенә әйтергә? Хәтере калмасмы? Дөрес аңлармы? Әмма Сабира әнисенә буларны аңлатып өлгерә алмады. Капка дөбердәткән тавыш ишетелде. Пәрдә читләрен күтәреп тәрәзәдән карадылар. Капка артында шайтан Шакир басып тора. Үзе дөнья бетереп акыра, сүгенә иде. Моны күреп Сабираның коты чыкты. Бер ишеккә, бер тәрәзәгә килеп капланды. Әнисен кая куярга, кая яшерергә белмәде. Чөнки бу юлы шайтан Шакир өйгә кермичә китмәячәк иде. Кызының үзгәләнүен күреп, әнисе үзе аңа ярдәмгә килде. Түбә нигә төшер кызым, диде ул чаршау артыннан чыгып. Аннан эзләргә башы җитмәс мәлгунның. Сабира тиз генә идән капкачын ачты. Һәм әнисен өй астына төшерде. Анда инде иске бәрәңге беткән, яңасы әле алынмаган, җир идән буш иде. Сабира ашыга-ашыга өйне тәртипкә китерде. Әнисенең мич арасындагы урынын җыештырып куйды. Киемнәрен яшерде. Аннан соң йөгереп чыгып капканы ачты. Нәрсә көпә-көндез капкалар бикләп утырасыз монда, дип акырып, шайтан Шакир туп-туры өйгә бәреп керде. Ул нидер сизенеп, тиз генә өй эченә әйләнеп чыкты. Чаршау артларын ачып карады. Бер ни таба алмагач, күн итекләрен дөбердәтеп, идән буенча йөренә башлады. Аннан ашыгып ишек алдына чыгып китте. Абзар тирәләрен әйләнеп килде. Мунча ишеген ачып карады. Анда да эзләгәнен таба алмагач, бас капкачын каерып ачып ташлады. Башын тыгып аска карады.
Ул нәрсәдер сизенә, әмма эзләгәнен таба алмый иде. Шайтан Шакир яман сүгенеп капкага таба китте. Берәрсен яшергәнегезне генә белим. Барыгызны да төрмәдә черетәм, диде ул аягы белән капкага китереп тибеп. Моннан ары көппә-көндез бикләнеп утырасы булмагыз. Совет властен капка төбендә тотарга не сметь! Теләсә кем йөри, шуңа күрә бикләп куйган идек, диде Сабира аклангандай. Колхоз малына тимәсеннәр дибез, Гарифҗан да шулай куша. Мондый вакытларда Сабираның бөтен коткаручысы ире Гариф. Авылның ярлысы булгач, аңа берничек тә бәйләнә алмыйлар. Хәтта Бөгелмәдә дә аны беләләр. Гражданнар сугышы батыры белән исәпләшергә мәҗбүрләр. Юкса, Шайтан Шакир аларны әллә кайчан кара исемлегенә керткән иде инде. Бөгелмәдән кире бордылар. Шулай итеп, Зәйтуганда Асылгәрәй хәзрәтнең нәселен бетерергә уйлаган иде, барып чыкмады. Шайтан Шакир сүгенә-сүгенә авыл советына таба китте. Авыл советы дигәннәре шул Асылгәрәй хәзрәттән калган 2 катлы йорт иде. Анда колхоз идарәсе дә, почтасы да бергә урнашкан. Башта аны клуб итәргә уйлаганнар иде. Әмма үзләренә утырырга урын булмагач, идарә итеп алдылар. Җыен әтрәгәләм шунда кереп тулды. Өйдәге бөтен байлыкны берәм-берәм үзләренә ташып бетерделәр. Умарталарны Бөгелмә урысларына сатып эчтеләр. Чөнки аларны тоту Шайтан Шакирлар кулыннан килми иде. Бакча тапталып бетте. Җимеш агачларын беркем карамады. Чәчәкләр түтәлләре урынында Шайтан таягы кытыра. Клубны Асылгәрәй хәзрәтнең таш мәчетеннән ясадылар. Чөнки булай эшләү совет идеологиясына бик тә туры килә иде. Имеш заманында монда дин дип халыкның миен череткәннәр. Хәзер бәхетле совет яшьләренең күмәк җырлары яңгырый. Намаз урнына надан татарлар ду килеп бии, кыйбла тарафында сәхнә, минбәрдә агитатор. Монда һәр кичне диннән көлеп кичәләр уздырыла, театрлар куела. Янәшәдәге мәдрәсә йортыннан совет мәктәбе ясадылар. Чөнки укытырга башка урыннары юк иде. Монда да беренче сүз совет властен мактаудан, иске заманны сүгүдән башланды. Зәйтуганда татар балаларын дингә каршы кытыртучыры башланып китте. Һәм Асылгәрәй хәзрәтләрдә җир себереп йөргән Шайтан Шакир хәзер шуларның барысына да баш, бөтен авылга хуҗа иде. Шайтан Шакир мәчет урамына кереп югалгач кына Сабира әнисен түбән өйдән чыгарды. Барысы да аңладылар. Шайтан Шакир качакларны эзләп йөри иде. Һәм ул монда хәзер гел киләчәк, иснәнәчәк. Бу хәлләргә бигрәк тә Маһинур абыстай бик борчылды. Чөнки ире белән балалары кайтып керсә, яңадан Шайтан Шакир кулына килеп кабарлар дип коты чыкты аның. Ул аларны теләсә кайсы вакытта тотып алачак һәм яңадан төрмәгә тыгып куячак. Аннан аларны тагы сөргөн көтә. Магнитканың бозлы бетле бараклары көтә. Газаплы ач тормыш көтә. Юлга чыкканда алар бу хакта уйламаганнар иде. Алар өчен иң мөһиме сөргөннән котылу һәм Зәйтуганга кайтып егылу иде. Монда менә нәрсәләр көтеп тора икән бит аларны. Монда мәхшәр хәзер әни, дип әйтеп куйды Сабира, аның уйларын сизгәндәй. Сездән соң авылдан бик күп кешеләрне сөрделәр бит. Байында, урта хәллесендә, намаз укыганында, намазсызларны да. Иң зур исемлек безнең авылдан булган диделәр. Район планын шулар тутырган. Теге вакытта мәчет манарасын кистермәгән өчен дә үч алганнар. Халыкның күтәрелүе өчен дә. Тегендә күрдек без аларның күбесен, дип ана раслады Маһинур абыстай. Анда иң күп халык Әлмәт, Бөгелмә якларыннан иде шул. Аларның кайберләре җәйгә чыгу белән качып та карады. Булай булгач, аларны да шушы көн көтә икән. Яңадан төрмә диюем. Әни, качып та күпме кеше кайтып карады. Кайткан берсен тотып җибәрәләр. Хәзер бөтен авылга Шайтан Шакирлар хуҗа бит. Эшләргә кешеләре юк. Бер җирдә тәртип юк. Эшләре бармагач бөтен җирдән дошман эзлиләр. Бөтен нәрсәне, хәтта тавык казларга хәтле җыеп колхоз ясадылар. Безнең өйне нәҗискә батырып бетерделәр. Ул якка карый да алмыйм хәзер. Нәрсә белән бетәр бу хәлләр, белмим.
Маһинур абыстай гөл чәчәкләргә күмелеп утырган өйен, ялт иткән хуҗалыгын күз алдына китерде. Асылгәрәй хәзрәт кай ягына барса да, аннан гөл орлыгы алып кайта иде шул. Аның балалары шул гөлләр арасында үстеләр. Каршыда гына мәчет иде. Аннан көнгә 5 тапкыр азан тавышы яңгырый. Ир балалар барысы да шунда ашыгалар. Асылгәрәй хәзрәт уллары Гыйлемгәрәйне шунда имам итеп калдырырга әзерли иде. Еллар ничек буталчык булса да, ул балаларына Коръән өйрәтте. Барысында намазга бастырды, тәртиптә тотты. Авылда аларның балаларыннан әдәпле, аларның балаларыннан укымышлы балалар юк иде. Һәм шушы гөл оясын, былбыл оясын туздырдылар да ташладылар. Нәрсә өчен? Кемгә кирәк булды бу талау? Кем отты моннан? Маһинур абыстайның моңа җавабы юк иде. Аның башында хәзер бер генә уй: ире һәм балалары. Кайларда йөриләр икән алар? Исәннәр микән? Юлдалармы? Әллә тотылып яңадан сөргенгә затылганнармы? Солтан Хәким ни дисәң дә әтисе белән. Менә кызлар япа-ялгыз калдылар бит. Әл ярый Гайшә зиһенле бала, югалып калмас. Ни булса да Мәрзияне ташламас. Инде хәзрәткә генә берәр нәрсә булмасын. Ул да яшь түгел бит инде. Ничек кичәр ул тауларны? Поезга чыккан булса, инде кайтып җитәрләр иде. Ул кайтты бит менә. Димәк, таулар аша җәяү киткәннәр. Әйтергә генә җиңел, җәяү. Анда 40 сырт бит, 40 тау, 40 үзән. Бала җитәкләп ничек үтәр ул аларны? Кызлар, кайда юкка чыктылар? Поезга утырып киткән булсалар, нигә Уфада очратмады ул аларны? Әллә куркып яки ялгышып, башка җирдә төшеп калганнармы? Әллә бер хәл булып, кире кайтып киткәннәрме? Ни булса да исән генә була күрсеннәр. Исән сау күрешергә насыйп булсын. Раббым, иремне сакла. Раббым, балаларымны сакла. Маһинур абыстайның телендә һәм күңелендә хәзер бары тик шушы дуга гына иде. Шайтан Шакир исә көндә диярлек Сабираларга бәреп керә башлады. Кай вакытта хәтта инде йокларга әзерләнеп йөргәндә төнгә каршыда килеп керә. Ул капкада күренү белән карчыкны ашыга-ашыга түбәнигә төшерә башлыйлар. Шайтан Шакир чыгып киткәч, интектереп кире менгерәләр. Иң куркынычы, Шайтан Шакирның кыз белән кияү эштә вакытта килеп керүе бар иде. Карчык үзе генә түбәнигә төшеп өлгермәскә мөмкин. Артыннан идән капкачын ябарга да кеше кирәк. Балалар әле кечкенә. Үзләре Шайтан Шакирдан куркып качалар. Шулай бер менеп, бер төшеп интегә торгач, Маһинур абыстай бөтенләйгә идән астына төшәргә булды. Сабира моңа теше тырнагы белән каршы булса да, әнисе нык торды. Аның бөтен гаиләне интектерәсе, куркыныч астына куясы килмәде. Һәм Сабира йылы-йылы ризалашты. Түбәнигә абзардан алып кереп салам җәйделәр. Такталардан сәке кебек нәрсә ясап куйдылар. Яктылык һәм һава кереп торсын өчен нигездәге төнлек тишекләрен ачтылар. Йомышлары өчен бер пичмакка чиләк куйдылар. Сабира үзе яки балалары көнгә берничә тапкыр карчыкка ашарга төшерделәр. Төнлә яшереп кенә мунчага алып чыктылар. Бер караганда, булай яшәү тынычрак иде. Инде Шайтан Шакирның атылып килеп керүеннән курыкмыйлар. Ул ничек керсә, шулай чыгып та китә иде. Идән астына яңадан бәрәңгеләр салганчы, шулай яшәп карарга булдылар. Маһинур абыстай инде ире һәм балаларының кайтып керүләре турында уйларга да курка иде. Чөнки Зәйтуганда аларны да нәкъ шушы хәл көтә бит. Авылда тагы берничә кешене шулай бәрәңге бакчаларында, базларда, мунчаларда качып ята дип сөйлиләр. Совет власты дин әһелләрен, мулла балаларын, абыстайларны менә шулай караңгы базларга, кара мунчаларга, җир асты куышларына куып керткән иде. Һәм шуларның сөякләре өстендә бәхетле тормыш корырга җыена иде.
Вакыты тулгач, Гайшәне төрмәдән чыгарып җибәрделәр. Ул иң башта комендатурага барып теркәлергә, яңадан сөргөн исемлегенә кертелергә тиеш иде. Аннан соң Гайшә туп-туры үзләре яшәгән баракка китте. Аның тизрәк сеңлесе Мәрзияне күрәсе килде. Әмма баракта бөтенләй чит кешеләр яши булып чыкты. Мәрзияне анда күрүче дә, белүче дә юк иде. Бу хәбәрдән Гайшәнең коты чыкты. Ул бит әле сеңлесен баракта, татарлар янында дип уйлый иде. Баракта ул белгән кешеләрдән беркем калмаган. Кайсы үлгән, кайсы качкан, кайсы төрмәдә утыра булып чыкты. Гайшә барактан урамга чыкты. Дала җиле аның күзләренә кызыл ком китереп бәрде. Ул теш араларына кереп шыгырдады. Аяк атларга ирек бирмәде. Ачу белән Гайшәнең сәләмә киемнәрен йолыкты. Гайшә исә барактан баракка кереп сеңлесен эзли башлады. Әмма бер җирдә дә аны таба алмады. Мәрзияне белүчеләр дә юк иде. Чөнки тоткыннар гел алышынып тора. Узган ел килгәннәрнең күбесе бу җәйдә тифтан кырылып беткән. Алар урынына инде яңаларын китереп тутырганнар. Меңләгән барактан 100 меңләгән кеше арасыннан бер бала кешене эзләү, даладан энә эзләү белән бер иде. Әмма Гайшә барыбер өметен өзмәде. Һәм сеңлесе Мәрзияне тапмыйча, ул барыбер туктамаячак иде. Ул арып бистә читендәге калкулыкка килеп утырды. Ары таба җир асты шәһәрлеге землянкалар башланып китә иде. Ул дистә чакрымнарга сузылып, Урал елгасына хәтле төшеп җиткән. Кабер кебек калкулыклардан чамалап кына аның астында кешеләр яшәгәнен белергә була иде. Бәлки Мәрзия шушы куышларның берсендә яшидер дип уйлады Гайшә, сәер шәһәрлеккә карап. Анда татарларны күп диделәр бит. Качканнарны яңадан баракларга кертмәгәннәр, җир астына куганнар. Бәлки әле Самат та шундадыр. Самат турында уйлауга Гайшәнең битенә ут капты. Зәңгәр күзле бу егет аның бөтен күңелен биләп бара иде. Гайшә бу караңгы сөргөн дөньясында ике яктылыгы, өмет нуры барлыгын белә. Аның берсе сеңлесе Мәрзия, икенчесе Самат иде. Һәм ул бер очрамаса бер очрарга тиеш иде. Магнитка нәрсә әйтсәң дә Мәскәү түгел бит. Тере кешене монда барыбер эзләп табарга була иде. Бу төнне Гайшә баракта бер татар гаиләсе янында кунды. Икенче көнне якшәмбе иде. Ул тагы элек үзләре яшәгән барак ягына таба китте. Нигәдер сеңлесен гел шунда табар кебек тоелды. Анда аны Самат көтеп тора иде. Самат бу баракка гел килеп йөри, Гайшәнең төрмәдән кайтып керүен көтә. Кичә исә ул бирегә иртәрәк килеп киткән. Алар Гайшә белән аймыл булганнар иде. Күңеле нидер сизенеп, бүген ул тагы килеп җиткән һәм Гайшәне көтеп тора иде. Аны күргәч, Гайшә уңайсызланып китте. Үзенең өстендәге сәләмә киемнәрдән дә, йыртык чабатасыннан да оялды ул. Самат сөргөн өчен яхшы киенгән. Ул төрмәдә үлеп яткан егет түгел, өс-башы да, үзе дә матур һәм җыйнак иде. Гайшә аның белән ничек сүз башларга белмәде. Әле ярый Самат үзе ярдәмгә килде. Син Мәрзияне эзлисеңме, Гайшә? Диде ул, аны тизрәк сөендерәсе килеп. Әйе, Самат, син аның турында берәр нәрсә беләсеңме әллә? Мәрзия безнең белән тора, землянкада. Һәр көн сайын сине көтә. Әнә Урал суы буенда безнең куышлар. Чынлапмы, Самат? Мәрзия исәнме? Ул сезнең беләнме? Галия шулай диде дә, шатлыгыннан елап та җибәрде. Сеңлесе исән иде. Ул Саматлар белән бергә яши. Менә бит нинди бәхет, менә бит нинди шатлык. Калган барысына да түзәргә була. Бөтен авырлыкларны да онытырга була. Азакта кадерле кешеләрең белән очрашу көтсә. Саматның аны кулларыннан алып юатасы килде. Әмма ул Гайшәгә кагылырга ялды. Шушы сәләмә киемнәреннән дә Гайшә аңа хан кызыннан да затлы булып күренә иде. Ялгыш ырынып, хәтерен калдырырмын дип курыкты. Әйдә, безгә киттек, Гайшә. Сине барыбыз да көтәбез. Мәрзия дә, бабай да, сеңелләр дә. Мин үзем дә бик көттем сине. Гайшә озын кирпекләрен сирпеп, аңа карап алды. Егет мөлдерәп кызга карап тора иде. Аның җавабына хәзер Саматның бөтен гомере бәйләнгән иде. Кайтыйк алайса, Самат,
диде кыз тыйнак кына. Китик димәде. Кайтыйк диде. Әйтерсең лә ул Самат белән үз өенә, үз куышына кайта иде. Һәм бу чыннан да шулай иде. Яшьләр куанып сөйләшә-сөйләшә бистә читендәге землянкаларга таба атладылар. Каткан балчык арасында сөртенеп егылмас өчен Самат Гайшәнең беләгеннән тотып алды. Әллә дала җиленнән, әллә дулкынланудан кызның арык тәне дер-дер калтырый иде. Аңа Самат белән шулай җитәкләшеп баруы бик рәхәт иде. Ул янында үзен якларга һәм сакларга әзер торган кеше барлыгын тойды. Шул тотудан Самат инде аны башка ычкындырмады. Шушылай ак беләкләреннән алып, ул Гайшәне бистә читенә хәтле генә түгел, җир читенә кадәр дә җитәкләп барырга әзер иде. Җир астына төшкәч тә башта Гайшәнең күзләре караңгыга яләшмичә торды. Аннан ул идән уртасындагы мичне күреп алды. Аның яктысы бөтен куышка тарала иде. Мич тирәсенә бала-чага җыелган. Чаршау артында да кемдер бар. Мөгаен, Аллаһяр бабайдыр. Алар кергәч, мич тирәсендәгеләр сикерешеп тордылар. Берсе атылып Гайшәгә килеп сарылды. Бу кыз бала Мәрзия иде. Ул шушы бер җәйдә шактый үсеп, олыгаеп киткән, урамда күрсәң танырлык та түгел. Аннан күрә башка балалар да Гайшәгә килеп сарылдылар. Алар аны барысы да барак буенча таныйлар иде. Балалар белән мәш килгән арада чаршау артыннан Аллаһяр бабай да чыкты. Ул Гайшәне үз баласы кебек каршы алды. Гайшә белән бергә җир астына нур кергән иде. Өмет, шатлык, яңа тормыш үзе килеп кергән иде. Җир астындагы шатлыкның иге-чиге булмады. Әйтерсең лә төрмәдән Гайшә кайтмаган, ә күктән фәрештә ингән. Алар аны барысы да шулай кабул итте. Самат белән сеңлесе Маһия тиз-тиз генә табын әзерли башладылар. Нигъмәттә ни бар, барысын да өстәлгә чыгардылар. Ике гаилә бер булып, шушы зур бәхеткә куанып, табын янына утырдылар. Җир асты куышы кешеләрнең күңел нуры, җан җылысы, сагынылган бәхетләре белән тулды. Гайшә белән Самат шуның нурларында кыйналар иде. Бүген бөтен дөнья, җир асты һәм җир өсте патшалыгы шушы икәү тирәсендә әйләнә, аларга хезмәт итә иде. Гайшәгә бу җир асты йорты бик ошады. Ул бик җинак, чиста һәм җылы иде. Иң мөһиме, ул башкалардан аерым, үзләренә генә иде. Монда бер кем кереп иратып йөрми, шәхси тормышыңа катнашмый, үз яшәү рәвешен көчләп такмый. Дөрес ярдәм итүче дә юк. Син бу җир астын нәрсә ягып җылытасың, анда нәрсә ашап торасың, бер кемнең эше юк. Барысы өчен бер Маһия эшләгән. Хәзер әле ярый Самат та кайтып тотынган. Алар Мәрзияне иң авыр вакытта үзләренә сыендырганнар, үз туганнары кебек караганнар. Гайшә моны бер кайчан да онытмаячак. Хәзер алга таба аларның үзләренә турыр җир эзләргә кала инде. Сеңлесе белән икәүләшеп, аларны кысрыклап яшәп булмас. Саматтан да яла Гайшә. Тик Аллаһяр картның бу яшьләргә карата үз фикер-нияте бар булып чыкты. Ул аларны озакка сузмыйча никахландырырга, өйләндерергә уйлый иде. Башта ул бу хакта ипләп кенә оныгы Самат белән сөйләшеп карады. Безнең динебез буенча буй җиткән кыз бала чит ират белән янәшә яши алмый улым, диде ул Гайшә чыгып киткән арада. Ә Гайшәнең башка барыр урыны юк. Ул яшәргә монда калыр инде иншаллаһ. Яшегез дә җиткән, кызы да бик әйбәт. Әллә дим, кавышасызмы улым? Гаилә корасызмы диюем? Мин дә бу дөньяда озак тормам инде. Үзем исән вакытта сине башлы күзле итеп каласым килә иде. Ул риза булыр микән соң? Диде Самат уңайсызланып. Кинәт кенә аның бөтен тәнен ялкын чорнап алды. Әмма ул пешерә торган ут түгел, яшь җанның кайнарлыгы иде. Бабасы аның иң зур хыялын әйтте дә бирде бит, рәхмәт яугыры. Әле Самат үзе бу хакта авыз ачарга ялыр иде, һаман сузып йөртер иде. Ул Гайшәне инде күптән,
Баракта яшәгәндә үк ошатып йөри иде. Әмма алар анда хайваннан да түбән дәрәҗәдә яшәделәр. Ничек шундый шартларда сөюеңне белдерәсең? Гайша аны төрмәдә үлемнән коткаргач, Самат аңа фәрештәгә караган кебек карый башлады. Мәрзиянең монда яшәүе Самат күңелендә тагы өмет уятты. Чөнки Гайша барыбер сеңлесе янына киләчәк иде. Һәм шулай булды да. Син әйтеп кара, улым, оялма, диде Аллаһъяр карт, анагының уйларын сизгәндәй. Кыз бала үзе башламас бу сүзне. Бәлки ул синең әйткәнне көтеп йөридер. Синдә күңеле бар кебек аның. Тәвәккәллә, улым. Һәм Самат тәвәккәлләп карарга булды. Икенче көнне кичке якта алар Урал суы буена төшеп киттеләр. Көн бик матур иде. Әле җәй үтмәгән. Әмма инде көз сулышы да сизелә. Еракта Урал елгасы аръягында урманнарга инде ялкын кабып килә. Алар әллә шәфәк яктысыннан, әллә иртә көздән кып-кызыл булып янып утыралар. Араларында яшел карагай чыршылар каралып тора. Каеннар исә сарыдан киенгән. Уралда барысы да кинәт башлана шул. Җәй үтеп бетми, көз башлана. Көзнең артына бастырып салкын кыш килә. Әмма хәзер әле кышка иртә. Даланы җәйнең җылы кояшы яктырта. Бары тик җиләс җил генә җәйнең үтеп баруын сиздерә. Алда көзләр торганын искәртә. Алар җитәкләшеп Урал суы буенда йөрделәр. Үлем төрмәләреннән, бараклардан, җир асты куышларыннан соң күңел яктылыкка, матурлыкка сусаган иде. Һәм дөнья бүген аларга чыннан да бик матур булып күренде. Бигрәк тә табигать, елга аша күренеп торган Урал таулары, зәңгәр күк һәм иксез-чиксез дала. Бүген барысы да Самат белән Гайша өчен генә яши кебек иде. Әйтерсең лә аларның җанын иркәләр өчен генә табигать шундый алтын нурларга төренгән. Һәм бар табигать тын калып, егетнең кыз балага карата булган олы мәхәббәт сүзләрен әйтүен көтә иде. Самат сак кына кызның ябык кулларын учларына алды. Алар ут кебек кайнар иде. Самат бу дөньяда иң җитди, иң кирәкле сүзен әйтергә җыена иде. Әйдә бергә булыйк, Гайша, диде Самат кызның кулларын кысып тотып. Мин сине күптән яратып йөрим инде. Бу хакта әйтә генә алмадым. Язмыш үзе булышты. Чык миңа кияүгә, Гайша. Рәнҗетмәм, фәрештәм итеп карармын. Син чыннан да минем өчен изге фәрештә, хан кызы. Кулымнан килсә, мин сине җир астында түгел, хан сарайларында яшәтер идем. Алла теләсә, анысы да булыр әле, Гайша. Сабыр итик. Бу сүзләрдән Гайшаның күңеле тулды. Башы әйләнеп китте. Бу мизгелләрдә ул үзенең язмышы хәл ителгәнен сизде. Син яхшы кеше, Самат, диде ул егеткә туры карарга ялып. Мин дә сиңа күптән игътибар итеп йөрим. Кыз шатып йөрим дип әйтергә ялды. Тик менә әти-әнинең янда булмавы борчый дип дәвам итте ул. Аларның фатихасын алмыйча дөрес булырмы? Аллаһъяр бабай дөрес булыр диде. Минекеләр дә юк бит. Хәзер нишлисең инде? Бабай үзе никах укыр. Сеңелләрне дә бергә үстерербез. Дөньялар гел булай бармаса әле, Гайша. Бер җир өстенә дә чыгарбыз, Алла теләсә. Ризалыгыңны бир, җаным. Егет бу сүзләрне шул кадәр üzülеп әйтте. Аның саф хисләреннән аяк астындагы таш та эрер, тимер йомшарыр иде. Мин риза, Самат, диде Гайша аның күзләренә туры карап. Аллаһ Тәгаләдән шулай язгандыр. Бергә-бергә җиңелрәк булыр иншаллаһ. Әмма нинди шартларда да динне онытмаска сүз бир, Самат. Бәгърем, мин үзем дә мулла баласы бит, диде Самат аның бу сүзләренә куанып. Мин төрмәдә дә төннәрен яткан җирдән булса да намаз укып ята идем. Балаларыбыз да шушы юлда булыр, иншаллаһ. Шулай итеп, иң җитди сүзләр әйтелде. Вәгъдәләр бирешелде. Никах мәсьәләсе хәл ителде. Бу яңалыкны хәбәр итәргә алар ашыгып, җир асты куышына кайтып киттеләр.
Алар бик теләсәләр дә, чәнечкеле тимер чыбыкның теге ягына чыга алмыйлар. Үз тормышларын, үз бәхетләрен шушы кысада гына корырга тиешләр иде. Алар җитәкләшеп Урал ярына күтәрелделәр. Аларга каршы буш далада таш шәһәр күтәрелеп килә иде. Меңәрләгән кеше тифтан, ачлыктан кырылса да, сөргенгә сөрелгән халыкның яртысыннан күбесе үлеп барса да, яңа шәһәр һәм металлургия комбинаты күзгә күренеп күтәрелә. Чөнки илдә халык бетмәгән, бигрәк тә авылларда. Берсе үлсә, 100-не китереп тыгалар. Чөнки биек төзелешне туктатырга, үзәргә ярамый. Кичке як булса да биредә эш туктап тормый. Монда сменалап көне-төне эшлиләр. Чөнки илгә шуен кирәк. Шуен кирәк, шуен кирәк. Кытырып корал ясау өчен шуен кирәк. Ул шуенны көне-төне куярга, шуен кебек чыдам кешеләр кирәк. Ирексез куллардан советлар өчен яңа кадрлар ясыйлар. Әнә алар, мәңгелектән торган әтәч тавын актарып, мәгъдән, тимер рудасы чыгаралар. Әнә алар болытларга җиткереп, мартын мишләре төзиләр. Буш даланы кишәрләргә бүлеп, урам-урам шәһәр төзеп киләләр. Дөрес, бу шәһәрне төзегән татарлар үзләр әле тагы ярты гасыр баракларда һәм агач алачыкларда калачаклар. Әмма барыбер киләчәк өчен төзиләр. Аларга шулай кушылган. Совет иле бу кулларны рухи яктан яңадан тәрбияләү турында да кайгырта. Гайшә белән Самат өйләнешкән елны бөтен Уралда беренчеләрдән булып, биредә тавышлы кинотеатр ачылыр. Аңа Магнитка дип исем бирерләр. Бу фильмнар белән сөргенгә сөрелгән авыл татарларыннан совет патриотлары әзерләргә тырышырлар. Ил өчен бушка эшли торган, ил өчен утка керә торган, ил өчен ягылып үлә торган шуен кешеләр. Һәм шушы көздә үк яшь шәһәрдә педагогия институты һәм тау металлургия институты ачылыр. Чөнки илгә белемле кадрлар кирәк. Американ һәм немец инженерларын куып җибәргәннән соң, бу тимер гигантын эшләтә алырлык яңа белгечләр кирәк. Әмма бу уку йортларына озак еллар буе кулларның балаларын алмаслар. Чөнки алар да әти-әниләре кебек хокуксызлар булып исәпләнерләр. Әмма хокуксызлар үзләре бу хакта уйламыйлар. Әнә алар бүген туган якларындагы кебек җир асты алачыгына качып, никах мәҗлесе үткәреп яталар. Бүген 2 татар баласы, Самат белән Гайшә, өйләнешәләр. Никах мәҗлесенә исән калган муллалар чакырылган. Үзләре белеп ишетеп килгән татарлар да шактый. Татар гадәте буенча һәр кем үзе белән нәрсә дә булса кыстырып алып килгән. Яшьләрнең гомерләрендә бер була торган мәҗлесне истә калдырырлык итеп уздырырга тырышканнар. Әллә кайларда мөгъҗиза белән сакланып калган каклаган казлар, туган як җиләкләреннән киптереп килгән каклар, шикәрдән булса да пешереп әзерләнгән чәкчәкләр, бавырсак кыймаклар барысы да табынга чыгып утырды. Яшьләрнең бер нәрсәсез тормыш башлаганнарын белеп, якташлары аларга кем бер төргәк ситсы, кем урын җәймәсе, кем хәтта мендәргә хәтле күтәреп килгән. Буларына Гайшә бигрәк тә куанды. Чөнки җир астында булса да, чаршау кырып булса да, аның Самат белән үз пичмагын булдырасы килә иде. Самат инде анда агачтан сәке дә ясап куйган иде. Бүген аларның җир асты куышлары бигрәк тә матур булып күренә. Кыз балалар көне буе аны бизәделәр. Урал суы буеннан карагай ботаклары, соңгы чәчәкләрне җыеп менделәр. Аларны үзләренчә кырый-кырыйга тезеп чыктылар. Җир идәнгә мул итеп сары яфраклар сиптеләр. Җир астын якты лампалар белән яктырттылар. Бөтен җир ялт итеп көлеп тора иде. Сөргенгә сөрелгән, җир асларына куып кертелгән адәм балалары
хәтта монда да матурлык тудырырга, дөнья яме табарга тырышалар иде. Самат белән Гайшәгә никахны Аллаһъяр бабай үзе укыды. Күкләрдә язып куелган тәкъдир җир астында теркәлде. Җир һәм күкләр алдында Самат белән Гайшә ир белән хатын дип игълан ителде. Никах укылып ашап эчкәннән соң, картлар сулыш алырга өскә чыктылар. Җир астына яшьләр хуҗа булып калды. Шуны гына көткәндәй, татар яшьләре ду килеп уйный, күңел ача башладылар. Күрше барактан кергән татар егете әллә каян гына гармунын тартып чыгарды һәм өздереп уйнап җибәрде. Җир астында арча, шигырь, саба якларының моңлы, дәртле көйләре яңгырады. Әйтерсең лә бу никах туе Зәй Мишә буйларында бара иде. Уйнаучысы Бөгелмә вокзалында гармунын алдырган татар егете. Шул гармуны аркасында ул соңыннан акылын да җуя язды. Бер ара җиңеләеп йөрде. Соңыннан төзелештә көне-төне эшләп, ипи карточкасын акчага алыштырып, ул Магнитка базарыннан шундый ук тальян сатып алды. Хәзер татарларның бер генә мәҗлесе дә аның тальяныннан башка узмый. Ул кайда да үзенең асыл яр көен уйнамыйча калмый. Егетнең чын исемен беркем дә белми. Аны хәзер алдында да, артында да асыл яр дип йөртәләр. Менә ул хәзер дә башын гармунына кырын салып, шушы көйне өздереп уйнап җибәрде. Егет үзе уйный, үзе җырлый. Әллә тир бөртекләре, әллә күз яшьләре тамчы-тамчы булып гармун күкрәгенә тама. Әйдә барык сахраларга, сахраларга, гөлләр араларына асыл яр, матур яр гүзәлем, өзелә бит үзәгем. Безнең хәзер тиң чагыбыз, былбыл балаларына асыл яр күгәрчен, күрми ничек түзәрсең. Гармунчы егет күз яшьләрен күрсәтмәс өчен башын гармун өстенә салды. Үксүен ишетмәсеннәр өчен каты итеп күрекләрен кычкыртып алды. Әйтерсең лә гармун күрекләрен түгел, яшьли телгәләнеп беткән үз йөрәген, үз язмышын шулай ачыргаланып тарта иде. Яшьлек безнең багыбыз, гөлләр үзәр чагыбыз, асыл яр, матур яр кышкаем, аерылабыз дускаем. Бакчадагы гөлләр кебек, гөрләп үсәр чагыбыз, матур яр, асыл яр кышкаем, аерылмыйк дускаем. Асыл яр кенәри, бергә булырбыз әле. Җырның соңгы сүзләрен җир астындагы яшьләр дә күтәреп алдылар. Гайшә белән Самат бер-берләренең җилкәләренә башларын салып, әкрен генә аларга кушылдылар. Асыл яр кышкаем, аерылмыйк дускаем. Җир астыннан ургылып чыккан татар моңы өстә басып торучы картларга да килеп ишетелде. Аларның җан авазы булып, Урал артындагы туган якларына китте. Урал артында кызарып кояш байып килә иде. Туган якларга кара төн килә. Әмма төн ничек кенә озын булмасын, барыбер таң атачак, кояш чыгачак иде. Тормыш дәвам итәчәк. Менә шушы яшьләрдә, аларның балаларында, нәселендә дәвам итәчәк татар тормышы. Хәзерге алар җир асларына куып кертелгән. Әмма барыбер бер өскә чыгачак алар. Иншаллах чыгачак. Ил картлары моңа чын күңелдән ышаналар. Һәм гомер кояшлары байып барган мизгелдә дөньяны яшьләр кулына калдырып китәләр. Җир астында сөргендәге татарларның туе бара. Асылгәрәй картның күптән булай тынычлап йоклаганы юк иде. Тамагы тук, урыны коры, эчәргә су баскан саен, аяк очында бөгәрләнеп сарбай ята. Ул бу тирәгә беркемне якын җибәрми.
Очкан кошларга да колакларын тырпайта. Асылгәрәй карт бу кыргый этнең үзенә ни дәрәҗәдә кирәклеген, ярдәмче буласын хәзер бигрәк тә яхшы аңлады. Ул хайван булса да, чын мәгънәсендә юлдаш иде. Инде арт тәпиенә дә нык басып килә. Теге көнне селәүсен талаган йоннары да тигезләнгән. Кыскасы, алар икесе дә бу таулар тормышына инде ияләнеп баралар. Хәзер аларга әкрен генә атларга инде. Тәмам теге якка чыгып җиткәнче. Урал ягында инде үзәнлекләр. Анда җиңелрәк булачак, иншаллах. Кузгалдык булмаса, Сарбай, диде карт, юлдашы белән киңәш иткәндәй. Безгә бит әле күп юл үтәргә кирәк. Аллага тапшырдык, туган. Урман араларыннан, үзәнлекләрдән, тарлавыклардан туры юл эзләп, башта Асылгәрәй карт алдан барды. Әмма ул тиз арады. Еш-еш туктап ял итә башлады. Моны күреп, Сарбай йөгереп алга чыкты. Интекмә, минем арттан гына бар инде дигәндәй, Асылгәрәй картка борылып карады. Әйтерсеңлә, эт картка ни кирәген белә иде. Һәм ул үзе генә белгән җәнлек сукмаклары буйлап каршыдагы сыртка менеп китте. Кыргый эт җайлы юллар табарга тырышты. Әдәм баласы йөри алмаслык кыя ташлы урыннарны әйләнеп үтте. Тартарлавыклар буенча алга чапты. Асылгәрәй картка аның артыннан ияреп барырга гына калды. Арыганда туктап ял иттеләр. Шишмә суы эчтеләр. Һәр кайсы ашарга үзе эзләп тапты. Сарбай өчен бу җирдә кыймылдаган һәр нәрсә булса, карт анда-санда күренә башлаган җиләкләрне өзгәләп, кайда балык тотып, кайда үлән ашап, юлларын дәвам иттеләр. Шулай итеп, эшне җайга салдылар. Эт алдан, карт арттан барды. Инде әллә ничә тау сыртын тыныч кына үттеләр. Инде әллә ничә төн кундылар. Әмма карт сизенде. Барыр юллары әле шактый иде. Тау сыртларының да очы-кырые күренми. Әйтерсеңлә, алар җир астыннан үсеп чыгалар. Үсеп чыгалар да, әкияттәге дию пәриләре кебек, картның каршына килеп басалар. Ничек тә аны аргы якка уздырмас өчен тырышалар. Карт инде үзе дә арый башлады. Ашыкты, талчыкты. Әмма аның алга атламый башка чарасы юк иде. Ничә көн үтеп, юлында бер адәм заты очрамаганга ул инде аптырый башлады. Монда уллар да күренми, кешеләр дә яшәми ахыры. Баштарак ул аларның очрамавына сөенгән генә иде. Әмма тора-бара хафалана башлады. Авыллар булса, ичмасам ашарына бераз сорап алыр иде. Кешечә туктап ял итәр иде. Юлны чамалар иде. Хәзергә ул бары тик кояшка карап кына бара. Кояш баешына таба бара. Асылгәрәй карт дөрес сизенә. Ул әле юлның яртысында гына иде. Алда әле берсеннән берсе биек, берсеннән берсе дәһшәтле баштау сыртлары, шайтан, Караташ таулары, аннан Юрматау сыртлары, Баштын, Акборын таулары, барыр юлга аркылы сузылып яткан Алатау, Олытау, Кыл сыртлары, Багыраж, Биктәр, Фатыйматаш, Мендем, Шүлгән таулары. Алда әле Агыйдел елгасы. Картка ягына борылса да, шушы мәңгелек таулар һәм бөек елга аның каршысына чыгып басачаклар. Юлына аркылы төшәчәкләр. Илгә кайтып җитү өчен шуларның барысын да кичәргә, үтәргә кирәк иде. Инде җәй уртасы да килеп җитте. Тау битләрендә күзгә күренеп җиләкләр өлгерде, шымырт пеште, шикләвекләр тулыша башлады. Бу нигъмәт Асылгәрәй картка бик тә ярап куйды. Чөнки соңгы вакытта ул коры үләнгә генә калып бара иде. Сарбай берничә тапкыр кыш мазар тотып килсә дә, карт аны ашый алмады. Бу ризыкны үләксә итеп кабул итте. Эткә яраган кешегә ярап бетми иде шул. Әле ярый суда балык бар, җирдә үлән үсә.
Әмма авыллар да, кешеләр дә һаман очрамый. Тирә-якта урман һәм таулардан кала бер ни юк иде. Менә бер заман таулар да бетеп киткән кебек тоелды. Каршыда киң үзәнлекләр ачылып китте. Сарбай тәгәрәп диярлек тигез җирдән чаба башлады. Карт үзе дә тау-таштан бик арыган иде. Үләнле йомшак җир буйлап рәхәтләнеп атлап китте. Тигез җирнең үзенә күрә бер матурлыгы бар шул. Ул таулар кебек җанны кысмый. Күз карашыңда атлаган сайын салкын ташка килеп төртелми, тоташ яшеллек диңгезендә йөзә. Юлда урыны белән куаклыклар, урманнар очрап куя. Әмма бу тау урманнары түгел, тигез җирдә таралып үскән агачлар. Асылгәрәй картның үзе кебек, аның ишле нәселе, кавеме кебек җирне тотып торалар. Идел Кама буйларында зур таулар юк бит. Татар халкы киң үзәннәргә таралып китеп, җәелеп яши. Анда бөтен җирдә кырлар, үзәнлекләр, болынлыклар, дөньяның җәннәт кебек җирләре. Бигрәк тә буш, аш далалардан соң, үзәккә үткән бу кыя таулардан соң, туган җире Асылгәрәй картка җәннәт булып тоела иде. Алда кинәт кенә Сарбайның була-була ярсы бергәне ишетелде. Ул хәтта улап куя, чинап елый иде. Асылгәрәй карт куркып куйды. Чөнки Сарбай юкка була йөрмәс. Бер хәл булса гына ул шулай ярсырга мөмкин. Карт адымнарын тизләтә төште һәм урман эчендәге аланлыкка килеп чыкты. Аланны урталай ярып киң елга агып ята иде. Мөгаен, Агыйдел үзедер. Чөнки картның юлында әле мондый зур елга очрамады. Елга ярында исә берничә ир-ат кайнаша. Берсе мылтыгын Сарбайга төбәп, атып җибәрергә әзерләнгән иде. «Тукта! Атма!» дип кычкырып җибәрде Асылгәрәй карт йөгереп килә килешкә. «Атасы булма! Хуҗалы эт бит ул!» «Эт түгел, бүре бит ул, карт тиле!» дип акырды аңа каршы мылтыклы ир. «Кит! Югыйса икегезне бер юлы бетерәм!» Асылгәрәй карт аны тыңлап тормады, атылып Сарбай өстенә ташланды. Алар икесе бергә яр астына тәгәрәп төштеләр. Аларга төбәлгән пуля сызгырып баш очыннан очып үтте. Моны күреп, астагы ирләр шаркылдашып көлешә башладылар. Алар учак тирәсендә нидер пешереп маташалар иде. «Кемнәр булыр икән булар?» дип уйлады карт, кочагындагы Сарбайны көчкә тыеп. «Татар дисәң, татарга охшамаганнар. Телләре дә башкарак, йөзләре дә безнеке кебек түгел. Күз урнында кара сызык кына, йөздә капкара. Җәй көне булуга карамастан, башларында җонлы бүрек, кыланышлары буенча юньле кешеләргә охшамаган булар. Әллә нинди юлбасарларга охшаганнар. Инде Раббым, буларның зыяныннан үзең сакла». Ул арада җонлы башлар карт тирәсенә җыела башладылар. Алардан аракы исе бөркелеп тора иде. Бу бәндәләр яр буенда учак ягып, ит кыздырып, аракы эчеп яталар икән. Карт нәкъ шуларның өсләренә килеп чыккан. Инде хәзер булардан исән-сау котылырга кирәк иде. «Бүреңне ычкындырма, югыйса икегезне дә атып егам», диде кара чутыр мылтыгына күрсәтеп. «Эт ул, минем эт. Беркемгә дә тими», диде карт, мөмкин кадәр тыныч булырга тырышып. «Шулай бит, Сарбай?» Сарбай юеш борынын картның җилкәсенә төртеп, үксе булап куйды. Аның бу шомлы тавышыннан кара чутыр тагы мылтыгына ябышты. Моны күреп, Сарбай Асылгәрәй картның артына барып ятты. Ул бер сикерсә, бу җонлы башның бугазын чәйнәп өзеп ала иде. Әмма хуҗасына зыян тиюе бар, чөнки тегеләр күп. Бу кешеләрнең явыз бәндәләр икәнлеген ул инде аңлаган иде. Аларга моннан тизрәк китәргә кирәк. Һәм ул тын гына хуҗасының әмерен көтә башлады. «Сүзләрегез аңлашылса да, үзегез татарлар түгел ахыры», дип сүз башлады Асылгәрәй карт. «Бу нинди зур су буласың? Агыйдел үзе түгелдер бит?» Аның бу сүзләреннән исерек ирләр нигәдер тәгәрәшеп көлә башладылар.
Йөзен сакал-мыек баскан бу карт кай тирәдә йөрүен дә белми икән әле. Хәзер тиле белән урман тулган. Барысы да дала ягыннан, төзелештән килә. Бу да шуннан качкан сукбайга охшаган. Татарлар түгел, бүрзәннәр без, диде җонлы баш көлеп туйгач. Бу безнең баш елгабыз. Агыйдел була. Ишеткәнең бар идеме? Бар, дигән булды карт, аларны тынычландыру өчен. Бездә дә Идел суы бар бит. Идел берәү генә була, шулай бит, егетләр. Егетләр дигәннәре һау-һаулап җавап бирделәр. Аннан тагы картны онытып сыйланырга тотындылар. Кара чутыр йомшарып китеп, картка да пешкән ит кисәкләр ыргытты. Стаканы белән аракы төртте. Асылгәрәй карт ашыгып баш тартты, бер читкәрәк барып утырды. Нигә биргәндә ашамыйсың? Тамагың шул чаклы туҡмыни дип төксө генә сорап куйды җонлы баш. Биргәндә эчеп тә куй. Урманда моның ишене тапмассың. Мөселман кешесе мин. Безгә булар харам, диде Асылгәрәй карт бер читкә карап. Аның бу исерек юлбасарлар яныннан тизрәк торып китәсе килә иде. Әмма аларның ни эшлисләрен белеп булмый. Арттан атып үтерүләре дә бар. Әнә Сарбайны ике дә уйламыйча атарга әзерләнеп яталар иде бит. Булардан мәрхәмәт көтеп булмас. Ничек тә моннан исән-имин китәргә кирәк. Ничек тә аргы ярга чыгарга кирәк. Ничек? Монысын карт әле үзе дә белми иде. Безнең динебез буенча ярый дип кешнәде җонлы баш. Безнең үз аллаларыбыз бар. Алар безгә рөхсәт итә, чөнки без аларга да өлеш чыгарабыз. Менә, карап тор. Җонлы баш шулай диде дә, сөяк алып учакка томырды. Менә монысы ут иясенә, диде ул шаркылдап көлеп. Аннан бер ит кисәген суга, берсен урман эченә томырды, җиргә бәрде. Булары су иясенә, җир ияләренә. Карт үз каршында кыргый мәҗүсиләр утыруын аңлап алды. Булар атлы сакчылардан да куркынычрак иде. Чөнки булар үз илаһәләренә теләсә нәрсәне, хәтта кешене дә корбанга китерергә мөмкиннәр. Кара урманда, таулар арасында шундый кыргый кешеләр яшәгәнен ишеткәне бар иде Асылгәрәй картның. Әмма моңа ышанып бетми иде. Менә хәзер үз күзләре белән күрде инде. Аллаһ Тәгалә бер генә була, аланнар, диде Асылгәрәй карт, аларга хакыйкатьне җиткерергә уйлап. Бу җир суларның, ут тауларның үзләрен дә Аллаһ барлыкка китергән бит. Шуңа күрә дә гыйбадәт кылу бары тик аңа гына булырга тиеш. Корбан да Аллаһ ризалыгы өчен генә бирелә. Әмма учак янындагылар аны тыңламадылар да. Алар кыргый итләр кебек ырлашып, кулларындагы ит кисәкләрен кимерәләр иде. Юк, эттән дә яман кыланалар булар. Сарбай да үзенә күрә бер тәртип белән яши. Кайда нәрсә ярамаганын белә. Буларга исә сүз дә керми, яхшы үрнәк тә кирәкми. Явызланган кыргыйлар эттән дә яман була икән. Шул уйлар белән Асылгәрәй карт Агыйдел буена төште. Зур суда бит кулларын юды, яхшылап тәһарәтен алды. Аннан кыйбланы турылап намазга басты. Бу бәндәләрдән исән-имин хәлдә котылуны сорап, ул Аллаһтан ялварды, дуга кылды. Исерек төркем астан гына аның һәр хәрәкәтен күзәтте. Аларга очраган кешеләрнең исән сау котылганнары юк иде әле. Шуңа күрә дә алар бу татар картын күздән ычкындырмадылар. Кешенең түгел, этнең дә качып котылганы юк алардан. Моны Сарбай да сизенә. Шуңа күрә алардан ерак булырга тырыша. Гел Асылгәрәй карт янында бетерелә. Картлаш, дугаңны кылдыңмы? Диде кара чутыр, кырын яткан җирдән картка карап. Хәзер тикшереп карыйбыз. Синең Аллаң җиңәрме? Безнекеме? Бас шунда. Әнә шул каенга сөялеп бас. Ул чайкала урыныннан торды. Мылтыгын сөйрәп, Асылгәрәй картка таба килә башлады. Моны күреп Сарбай шомлырлап куйды. Эт булып эт,
хәүеф якынлашканын сизә иде. Шунда карт бу бәндәнең маңгаенда ут белән кыздырып сугылган тамганы күрде. Башта ул эсселе суыклы булып китте. Чөнки заман ахырында чыккан Дәҗҗалның маңгаенда тамга буласын, аны мөселманнар гына күрә аласын белә иде ул. Дәҗҗал маңгаенда кафир дигән сүз язылган булачак. Бу бәндәнең бур дигән сүз ярылып ята. Элек патша заманында кеше үтерүчеләргә, каракларга шундый тамга салалар иде. Димәк, ул заманда ук бу кеше шундыйлар рәтендә булган. Аның маңгаендагы тамгасы кып-кызыл булып җиләнеп тора. Әйтерсеңле, мөгез чыгып килә. Бурның мылтык тотып үзенә таба килүен күреп, карт сискәнеп китте. Тукта, әллә аны атып үтермәкче буламысың бу бәндә? Нигә мылтыгын төзи ул аңа таба? Нигә аны башкалары туктатмый? Кеше хәтле кешенең җанын шулай җиңел генә кыярга мөмкинме? Тукта, син нишләргә җыенасың, Ходавәндә? Диде карт тыныч булырга тырышып. Мине яңа властьта үтерә алмады. Сөргендә бетермәде. Син юк итәргә уйлыйсыңмы? Нигә син карт кешегә мылтык төбисең? Аллаһ каршында ни дип җавап бирерсең? Менә хәзер тикшереп карыйбыз инде. Кемнең Алласы көчлерәк? Диде кара чутыр, телен чак әйләндереп. Курыкма, без сине тау ияләренә корбан итеп бирәбез. Мондый дәрәҗә бөтен кешегә эләкми. Асылгәрәй карт бу исерекнең чынлап сөйләгәнен аңлап алды. Ул аны атып үтерергә җыена иде. Тимә миңа. Минем балаларым, гаиләм бар. Үз өстеңә гөнаһ алма дип әйтеп карады Асылгәрәй карт, бурның каткан күңелен йомшартырга тырышып. Әмма ул Асылгәрәй картның сүзләренә колак та салмады. Чөнки ул белә, аларны күргән кеше исән калырга тиеш түгел иде. Чөнки шулар аша эзгә төшәргә мөмкиннәр. Бу картны монда беркем чакырып китермәде, беркем эзләп тә йөрмәячәк. Алар булмаса да, ул моннан барыбер исән сау чыга алмас иде. Чөнки моннан чыгу юлы юк. Бер якка да. Сүзләре тәэсир итмәгәч, карт соңгы адымга барып карарга булды. Аның кесәсендә елгадан тапкан алтын бар. Ул аларны төреп, төрле кесәләренә яшергән иде. Ул исерек бурга шуны биреп котылмакчы булды. Теге икесе учак янында тәгәрәп йоклап яталар. Монысы бәлки алтынга алданыр. Үзенең явыз ниятен онытыр. Син миңа тимә. Мин сиңа алтын бирәм. Тапкан урынын да күрсәтәм, диде ул, вакытны мөмкин кадәр сузарга тырышып. Алтын сүзен ишеткәч, кара чутырның күзләре ут булып яна башлады. Алар менә күпме вакыт эзлиләр инде ул алтын елгасын. Әмма һаман таба алганнары юк. Бу карт беләм ди. Алтын бирәм ди. Әмма моны башкалар ишетергә дә, белергә дә тиеш түгелләр. Алар әнә бер нәрсә белмичә йоклый. Шул вакытта бу карт белән алыш-биреш ясарга кирәк. Тегеләрнең башына җитәргә һәм карт белән алтын елгасын эзләп китәргә. Кара чутыр мылтыгын җиргә куеп, карт янына йөгереп килде. Аның кулында чыннан да алтын бөртекләре ялтырый иде. Моны күреп ул чинап җибәрде. Картның кулыннан төенчеген тартып алды һәм җиргә чүгеп, алтынны саный башлады. Ул аны бер кояшка тотып карады, бер тешләренә тидереп алды, учларында сикертте. Хәзер бөтен дөнья аның кулында иде. Бу картны хәзер берничек тә үтерергә ярамый, чөнки ул аны хәзинә чыккан җиргә алып барачак иде. Шул вакыт нәрсәдер әйтергә теләгәндәй, була-була Сарбай өрә башлады. Аның тавышына башкалар да сикерешеп тордылар. Кара чутыр тизрәк мылтыгына ябышты һәм алар ягына төбәп ата башлады. Корал тегеләрдә дә бар иде. Алар да мылтыкка ябышты. Әмма барысы да исерек булганлыктан кая атканнарын да белмиләр иде. Икенче караганда инде алар бер-берләренә ябырылып, учак янында ауный башладылар. Су буе яман сүгенгән, авыртудан акырган, кычкырган, янаган тавышлар белән тулды. Шуны гына көткәндәй, Сарбай яр буйлап аска таба чабып китте.
Ул Асылгәрәй картны да үз артыннан ияртер өчен телгә килеп сөйләми генә иде. Карт моны үзе дә яхшы аңлады. Бу юлбасарлардан качу өчен иң җайлы вакыт икәнлеген сизеп алды. Карт белән эт аллы-артлы Агыйдел яры буйлап йөгерделәр. Караклар аңга килгәндә, алар бу урыннан шактый ераклашканнар иде инде. Карт белән бергә Алтын елгасы турында хәбәр дә китеп бара иде. Кара Шутыр моны беренче булып сизде һәм җан ачуы белән картның артыннан атып җибәрде. Яралы хәлдә булса да ул аңа кирәк иде. Чөнки Алтын елгасының кайдалыгын бары тик шушы карт кына белә иде. Асылгәрәй картның сул җилкәсен нидер өтеп алган кебек булды. Әмма ул аңа игътибар итмәде. Аңа тизрәк бу куркыныч урыннан качарга, ераклашырга кирәк иде. Артта ату тавышлары тынмады. Әмма алар инде шактый еракта ишетелә иде. Куа килүчеләр күренмәде, чөнки каракларның икесе инде үлеп ята, ә өченчесе, маңгаенда тамгалысы, яралы хәлдә аны куып җитәрлек түгел иде. Әмма ул атуын һаман дәвам итте. Карт аңа нинди хәлдә булса да кирәк иде. Асылгәрәй картның сул як җилкәсе үтереп сызлый башлады. Ул йөгергән уңайга аны учы белән кысып тотты. Иң башы юыш иде. Картның кулы канга манчылды. Димәк, теге мәлгунаны яралаган. Ядрә җилкәне кыеп үткән. Йөгерә торгач, картның хәле бетә башлады. Күз аллары кинәт кенә караңгыланып китте. Аркасы юешләнеп чыкты. Аннан әллә кан, әллә тир ага иде. Әмма карт туктап калырга да курыкты. Теге юлбасарлар артыннан куа киләләр кебек тоелды. Аның инде алга барлык тәрәте калмаган иде. Ул хәле бетеп, Агыйдел ярындагы агачка сөялде. Ярдәм көтеп, елга өстенә карады. Җилкәсе бик нык сызлый, башы әйләнә, тәненнән каны китеп бара иде. Каны белән бергә җаны да күкрәк читлегендә бәргәләнә башлады. Карт җиргә чүгеп төште. Агачка сөялде, кыйблага карап тәһлил әйтте. Аллаһ сүзе белән күзләрен йомды. Иреннәренә шәһадәт кәлимәсе килде. Җаны якты дөнья белән хушлашты. Соңгы тапкыр күреп калыйм дип, ул күзләрен ачты. Һәм су буйлап бер каекның төшеп килгәнен күрде. Кимәдә улы Гыйлемгәрәй утыра иде. Карт тетрәнеп китте. Каян килсен монда Гыйлемгәрәй? Ул әллә язмыш дәрьясы буйлап әтисен алырга киләме? Әллә соң ул саташамы? Әллә соң инде китеп барамы? Нигә аның бөтен тәне әле ут булып яна, әле боз булып ышый? Карт тагы елга өстенә карады һәм тагы ялгыз каекны күрде. Бу юлы кимәдә улы Солтан Хәким утыра иде. Тукта, Солтан Хәким агач төбендә ятып калды бит. Ничек монда хәтле килеп җитә алган ул? Әллә әтисен коткарырга үзе белән алып китәргә килгәнме? Юк, кимәдә Сәгыйд түгелме соң? Сәгыйд Урал аръягында далада ятып калды бит инде. Ничек ул бирегә килә алсын? Ялгыз каек томан арасында бер күренә, бер юкка чыга. Суда ишкәк шупылдаган тавышлар гына ишетелеп китә. Карт аңа кычкырмакчы, туктатмакчы була. Әмма тавышы чыкмый. Каек менә инде аның турына да килеп җитте. Инде менә үтеп тә бара. Котылырга бердән бер өмет, мөмкинлек карт яныннан шуып үтеп бара иде. Шул чак Сарбай күккә карап сузып улый, үксеп елый башлады. Аның шомлы тавышы хәвеф билгесе булып Агыйдел өстенә таралды. Каршыдагы биек тауларга барып бәрелде. Һәм кимәдәге малайга да ишетелде. Ул сискәнеп яр буена карады. Һәм анда җиргә тезләнгән картны күрде. Янында эте үксеп елый, кайгы барлыгын хәбәр итә иде. Малай каегын тиз генә шул якка борды. Яр буендагы карт янына килеп туктады. Ул күрде, карт яралы иде. Аның җилкәсеннән кан саркып тора. Биредә тагы бераз ятса, ул кан агып бетеп үләргә мөмкин иде. Малай картны тизрәк кимә төбенә алып кереп салды. Үзе дә сикереп кереп утырды. Алар артыннан Сарбай да кимәгә керде.
Чөнки ул хуҗасын берничек тә ташлап калдыра алмый иде. Карт хәлсез куллары белән җилкәсен кысып тотты. Аккан канны туктатырга итте. Малай да рәт белә икән. Тиз генә картның күлмәк җиңен йыртып алып, яралы иңбашын кысып бәйләп куйды. Су белән картның битләрен чылатты, кулларын юдырды. Аннан тагы ишкәкләренә тотынды. Булардан соң карт та бераз тынычланып китте. Авыртуы да бераз ычкындырып торган кебек булды. Тыныч кына су чупылдаган тавышка карт эреп йокыга китте. Кима аны бишектәге кебек тибрәтә иде. Агыйдел суы әллә кайларга агызып төшеп бара иде. Күзләрен йомганчы, карт шуны аңлап өлгерде. Аллаһы Тәгалә бу баланы аңа ярдәмгә җибәргән иде. Һәм ул аңа зыян салмаячак. Юлында ярдәмче булачак иде. Киме агым уңаена тибрәлеп, Агыйдел буйлап аска төшеп китте. Ул әле биек-биек кыялар яныннан ышкылып диярлек үтте. Әле елга белән бергә киң үзәннәргә атылып килеп чыкты. Әле кара урманнарга кереп юк булды. Әйтерсең лә, Асылгәрәй карт балачак бишегендә гомер елгасы буйлап агып төшеп бара иде. Һәм бу кимәнең кайчан, кайда туктыйсын бер Аллаһ кына белә иде.